Gömür urlarında gurur şağım. Issız kıyılmadı yıllarım. Бәхет белән килгән көнем өчен, бәхет белән үткән гомер өчен, рәхмәт әйтәм сезгә җырларым. Сөеп туймас туган җиркәемдә, язмышымнан сездән уңганым. Максатларны җиңгән елларым бу, хыялларга илткән юлларым бу, бергә узган матур юллар өчен, бергә җырлап узган еллар өчен, рәхмәт sizge mundaş dostlarım, rahmet sizge yürek jırlarım. Башкортстан жайгыр нуры күптүрлі, күпметтілер арасында матур татар тілі. Bir yağımda Kuray маңа, bir yağım Talyan маңа, туған Башкортстанымда таптым бәхетнең сыры. Туған Башкортстанымда таптым бәхетнең сыры. Яшин сиңа сөюемне, җырларымда яңгыратты. Халкыма рәхмәт сүзләре телләремдә сайратты. Башкортстаным күкрәктә, телем белем йөрәктә. Икесегә чәчәк атсын, гөрләп киеп үрләктә. Икесегә чәчәк атсын, гөрләп киеп үрләктә. Үз илемдә, үз телемдә яшим моңнарым сузы. Гүзәл Башкортстанның мин бәхетле татар кызы. Яратып болар бетәсем юк, читләргә китәсем юк. Айларга китеп йөрсәм дә, илемә җитәсем юк. Айларга китеп йөрсәм дә, илемә җитәсем юк. Яратып болар бетәсем юк, читләргә китәсем юк. Айларга китеп йөрсәм дә, илемә җитәсем юк. Bir ягымда Kuray маңа, bir ягым Talyan маңа, туган Башкортстанымда таптым бәхетнең сыры. Туган Башкортстанымда таптым бәхетнең сыры. Ул күтәрелмәгән биеклек, ул яулый алмаган тамашачы йөрәге, аның җырлары, аның сүзләре яңгырамаган бер генә радиода, телеканалда юк. Күренекле композитор, Башкортстанның, Татарстанның халык артисты, Юлдаш радиосының хөрмәтле ветераны, Туган тел каналында халык сөюен яулаган, күзгә күз карашып тапшыруның авторы, алып баручысы, сез яраткан легендар Зифа Нагаева.
кич, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм мыңдашларым. Бәхет белән килдем бу көнемә. Бәхет белән килдем. Бәхет хакы кыйммәт икәнлеген белдем. Бәхетләргә юра урау юллар, ныкышмалы, сикәлтәле. Шуңадыр да бәхет кадере кыйммәт икәнлеген белдем. Бәхетлемен туып үскән җиркәемдә, илкәемә кирәк булганга. Сүзем үрдә, җырым үрдә, иңем күтәренке, илкәемдә халкым булганга. Илкәемдә тамашачыларым сез барга. Бик дулкынландырды. 17 яшь түгел, беләсез. Тегендә бик кышкыртып язып куймасам да, шуңа күрә узган елларга бер караш ташлап, бу көннәрдә бик üzülеп, елларымны җитәкләдем. Сезгә матур җырлар, йолдызлар белән әзерлектә булдым, хөрмәтле тамашачылар. Әйтергә кирәк инде бүген минем иң кадерле сезгә илтер бүләгем җырларымның бәйрәме. Сәнгать йолдызларының сайланып кына биредә булганнарының тавышларыннан кинәнештә булып, җыр бәйрәмемнең уртасында булыгыз. Инде дә яңа җырларымның берсен тәкъдим итәр алдыннан әйтеп үтәсе яңалыкларым, ул инде 2 шәхси җирдә, Уфа шәһәренең Нижегородка бистәсендә һәм Авыргазы районында үземнең үскән авылымда йорт тергезеп, биредә инде Нижегородкада 17 ел тормыш ваклап, телеүзәктә Юлдаш радиосына якын булсын, эшкә йөгерергә, туры эфирларга соңга калмаска дип күчсәк, авылымда сыерчык оясы хәтлегенә булып калган өем әле бар бит әле. Әле кайтып күрергә кирәктер бит әле. Безнең авыл советы биләмәсе әйтә торган иде, Зифа апа, алай булмый бит инде. Авылыңда кайтып йөрер өчен кешегә кайтып керү үзгә бер мунча булса да салырга кирәк инде, ди иде мәрхүмкәем дип әйтәсе килә. Аның инде шулай райондашларымның теләге белән матур итеп йортлар салып, тормыш иптәшем белән тырышлыкта 8 ел ваклап ташлаганбыз. Ләкин нәрдә еллар дәвам итә, миндә яшь түгел, руль артына 59 яшьтә генә утырып мактана торган түгел, ләкин 80 шакрымга курылык елларда ковид вакытлары җитте, суганга су сибәргә бензин салып кайту башланды. Шуңа күрә дә балалар да катгый рәвештә әйттеләр, әни булды инде. Бик узак уйнамаганда балачакны диделәр. Хушлашкансың бит инде. Әйдә, бер генә урынга төплән, елларың бара. Улыгаю ягындасың, тыңламый булмый, аларны куркытырга ярамый. Шуңа күрә дә 2 дөньяны бер уртаклыкка китереп, бик матур җирлектә бүгенге көндә Уфа районы Зубова касабасында урынлашып, яшәп кенә киттем, ләкин бу ягыда җанымны изеп тора. Авылымда җанымны изеп тора, ияләшмәстән генә ияләшеп йөргәннәрдә, көндә йөгерергә чыкканнарда, февраль аенда гына 1 ел булды, язга табан гына алай карыйм, сак кына булай карыйм. Эй, күрше йортта зур гына, бик кенә карагайда бер кыш сайрый. Мин йөрәм. Әйләнеп килдем, һаман сайрый. Әйләнеп килдем, һаман сайрый. Сөйләшергә булдым кышчык белән. Син мин әйтәм, ник? Мин яңа кеше бит, кабул итегез әле мине. Минем бакчама да куна әле. Булганына риза, шөкер. Алдагыма бәхет юр әле. Дип басып торган идем, йөгерү кайгысы да калмады, җыр туды. Шулай шул кышчык белән дуслашып китеп, зыянәнүләремне, үземнең сагышларымны басып кирдем дә, яңа җирдә яңа тормыш башладым һәм шөкер итеп яшим бүгенге көнне. Бар яклап та кадерле тәңгәлләрем, үземнең янәшемдә тормыш иптәшем, балаларым, оныкларым һәм сез бар. Күрше бакчасында яңа җырларымның берсен бүләк итәм.
Күрше бақшасында bir кыш сайрый, нинди хәбәрең бар әйт әле. Мин санаплар торып, син сайратлар, бәхет теләп сайра әйдәле. Күрше бақшасында bir кыш сайрый, минем бақшама да кун әле. Бүгенге мәриза шүкер итәм, алдагыма бәхет юрәле. Күрше бақшасында bir кыш сайрый, минем бақшама да кун әле. Бүгенге мәриза шүкер итәм, алдагыма бәхет юрәле. Бәхет телим балаларыма, минем йөрәк параларыма. Бәхет телим ана чыкларыма, синең кебек кошыкларыма. Күрше бакчасында bir кыш сайрый, минем бакчама да кун әле. Бүгенге мәриза шүкер итәм, алдагыма бәхет юрәле. Күрше бакчасында bir кыш сайрый, минем бакчама да кун әле. Бүгенге мәриза шүкер итәм, алдагыма бәхет юрәле. Бәхет телим туганнарыма, гомер бергә узганнарыма. Бәхет телим утларыма, сулар сибеп яшәүче дусларыма. Күрше бакчасында bir кыш сайрый, минем бакчама да кун әле. Бүгенге мәриза шүкер итәм, алдагыма бәхет юрәле. Күрше бакчасында bir кыш сайрый, минем бакчама да кун әле. Бүгенге мәриза шүкер итәм, алдагыма бәхет юрәле. Бүгенге мәриза шүкер итәм, алдагыма бәхет юрәле. Бүгенге мәриза шүкер итәм, алдагыма бәхет юрәле. Алдагыма бәхет юрәле. Алдагыма бәхет юрәле. Зифа Нагайба. Юбиляр. Бүгінгі күркәм матур бәйрәмнең сәбәпчесе, сез яраткан Зифа Нагаева. Кунаклар килә, Зифа, каршы ал. Ай бу кунаклар, Менә булганына риза шөкер итәм, алдагыма бәхет юрәле дигәндә, без хәзер 9 бер гаиләдә, зур өстәл артына сыймыйбыз. Аларның иң кадерлеләре, минем гаиләмнең агзаларының иң сөйкемлеләре, иң яратканнарым, балаларым, үпкәләмәс балаларымның балалары. Әнә теге кышчыклары булар. Рәхмәт балалар. Мин сезне бик яратам. Әйдәгез, нык иттереп кочаклашыйк. Зур рәхмәт балалар. Балалар дип бирсәң дә алалар, безне дә онытмыйлар, открытка салалар дип әйтәбез. Çeçeklerin alda kaldırdılar, rahmet, bәхетле bulsunlar. Amin. Ay duymazlar. Rahmet. Şevrit. Tuğan kını bilen, tamaşaşımda isimi kıskin. Zekiye
Зәкияны туган көне белән котлап алкышлагыз алу. Vat Зәкия, синнән дә акыллы хатын юк. Үзенең юбилеенда нинди бәйрәм ясаган? Афарин. Менә бит. Рәхмәт. Ey рәхмәт, исәнмесез? Абба, авылга килеп кергән кебек исәнмесез? Ничек кенә яшисез? Дип кирип килә. Орынбурдан килгәннәр. Кул чабабыз. Хатынның да туган көне беренче. Рәхмәт. Орынбурдан сүзләре бетәр түгел әле. Бибинурны туган көне белән Орынбурдан үзенең кесәсеннән чыкмасын өчен минем концертка хатынын подарок итеп алып килгән. Билет хакы гына китәр иде. Менә инде зуррак өстәл кырсаймы? Бибинур, шул синең өчен üzülеп торган иптәшең белән озак яшәяме? Ярый, рәхмәт. Бибинур белән узак Ярар, шулай итәрмен. Бик зур рәхмәт яма Орынбурларга кайнар сәлам. Рәхмәт, Алиночка. Рәхмәт. Ай рәхмәт Зифа. Рәхмәт, Күрдеңме? Алина. Әле мондай кунаклар, мондай чәчәкләр, мондай бүләкләр күбрәк булачак. Алла биргән салды көтеп кенә тор. Кара әле, бу йортны күргәч име бер мәзәк искә төште. Бер ирдә әйтә икән бит хатынна. Мин сине шул кадәр яратам, хәтта синең исемеңне өйнең иченә зур хәрефләр белән язып куясым килә дигәч, хатыны беләсең нәрсә дигән. Алай итмә, лучше өеңне минем исемгә яз дип әйтә ди. Зифа Нагаева. Рәхмәт, дуслар, рәхмәт. Һәр берегезнең күңеле бүген миңа бүләк. Еллар дәвамында булган яратуыгыз бүләк, хөрмәтегез бүләк. Сездән шундый кайт авазлар килмәсә, язылыр иде менә мондый матур җырлар. Һәм әйтеп үтәсем килә нәкъ шул урында. Кичәгенәк беренче көнне шушы махсус минем өчен бәйрәм булган бинада, искиткеч концерт залында минем өчен инде котлау хаты республикабыз башлыгы Ради Фаритович тарафыннан тапшырылды. Һәм инде үзенең шәхсән котлау хатын тапшырып, премьер-министр урынбасары, якташым, горурлыгыбыз Сәгыйтов Ирек Хайриварич, Аургазы делегациясе, Аургазы муниципаль район башлыгы Арслан Назир улы Шагаретдинов белән берлектә шул кадәрле матур котлауларга күмелдем. Әйдәгез, кичә күрелмәгәннәр бүген безнең алда пәйда булсын дип бер алкышлап алыйк. Рәхмәт йөзеннән. Кайда тугансың, шунда кирәк булгансың, ди. Татар теленә, башкорт теленә әйләндереп була, урыс телендә әйбәтрәк яңгырый, ләкин дә халык бәясе, иң югары бәя. Халык күңеле кемне ярата, кемне бәяли, хөкүмәт тарафыннан, илең тарафыннан халык күңелен танып бәяләнә икән, бу бик зур бәхет. Ике республиканың да, бигрәк тә туган Башкортстанымның инде миңа булган ихлас бүләге ул халык исеме, сез аның өлеше. Алкышлар үзегезгә. Рәхмәт сезгә, дуслар. Аллаһы Тәгаләгә мең рәхмәтләрем. Сездә минем кебектер. Хәзер әйтәм, кичкенә чактан безне шулай өйрәткәннәр. Без Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать иткән вакытта бир инде, шуны бир инде, бәхет бир инде, байлык бир инде, бәрәкәт бир инде, өйрәнгән без биргә. Ә минем хәзер шундый яшым җитте, шундый вакытым җитте. Бүтән биргәннәренә акрын гына таңнан кичкә кадәр рәхмәт әйтеп йөрер чагым җитте. Язмышыма рәхмәт әйтеп йөрер чагым җитте. Аеруча әйтәсем килә, Аллаһы Тәгаләдән бүләк булып, бу юбилей көннәрем Рамазан аена туры килде. Бүгенге минутларда, шушы минутларда ихлас тәбрикләп, матур бәйрәмебез Рамазан көннәре белән яңгыратасы җырым, кадерле әнием, үстергән, тәрбия биргән Зифа Нагаеваның тәрбияви ягында, әхлаки ягында нинди зур өлешкә ия булган тәүге укытучым өчен дә яңгырасын иде. Рухы шат булсын. Бу җырым аша Рамазан аенда һәммә якыннарыгызга иң изге теләкләрдә каласым килә, дуслар. Әлхәмдүлиллаһ. Әйбәт яшибез. Әлхәмдүлиллаһ.
ынықлар тауфиқлы болып әлхамдулиллах бір бізден көріп яшәргә теләп изгелек кылып әлхамдулиллах рәхмәт сиңа тау исән килгән тау ризыкларым киң әлхамдулиллах рәхмәт сиңа көн Ходай биргән көн оҗмахларга тиң әлхамдулиллах Günüm dualı, күңелем иманлы, тормышым барлы, әлхамдулиллах. Шөкерләр итик, яшәүләр ямьле, тормышлар матур, әлхамдулиллах. Рәхмәт сиңа тау, исән килгән тау, ризыкларым киң, әлхамдулиллах. Рәхмәт сиңа көн, Ходай биргән көн, оҗмахларга тиң, әлхамдулиллах. Рәхмәт сиңа тау, исән килгән тау, ризыкларым киң, әлхамдулиллах. Рәхмәт сиңа көн, Ходай биргән көн, оҗмахларга тиң, әлхамдулиллах. Рәхмәт сиңа тау, исән килгән тау, ризыкларым киң, әлхамдулиллах. Рәхмәт сиңа көн, Ходай биргән көн, оҗмахларга тиң, әлхамдулиллах. Кадерен белсәк, кадерен белсәк, бу дөнья оҗмах. Әлхамдулиллах, әлхамдулиллах, әлхамдулиллах. Башкортстанның Татарстанның халык артисткасы Зифа Нагаева. Зифа Нагаева. Ай, рәхмәт. Ай, афарин. Бик рәхмәт, Альфред Амирович. Күптән түгел генә шундый матур чарада булдым. Ифтарларга ирештердем. Вакытым тыгыз булуына карамастан, шундый гүзәл бәйрәмнәр бит бездә ифтарлар һәм Ихлас мәчетебезгә 25 ел тулы уңаеннан аның тарихын күзаллап, аның ничек иттереп Ихлас мәчетенә үрелгәннәрен күреп, зыялы, матур күңелләр белән очрашып кайттык. Ул рәхмәтләребез халкыбыз исеменнән сез барга. Бергә матур үрләр яуларга. Рәхмәт, Альфред Амирович. Алкышлар. Ой, исемең кем? Карим, Кем улы син? Кадрия, Кемнең? Кадрия, Кадрияның улы, әтиеңнең исеме? Илдар. Илдар, аны кыншып кына әйтәбез. Шул кадәр Кадрия тавыш. белән Илдарга сәлам әйт, яме, яхшы бәби үстергәннәр икән, шәп егет дип әйт, яме? Ярар ди. Рәхмәт. Рәхмәт, балакай. Итәгатьле бала, миңа ошаган. Килдік те еттік енді. Хайырлы кейіз, хөрмәтле достар. Әйләнелә килә ялдар. Матур ялдар шулай бит. Ялдар менән ел хайын тик Зифа Нагаевна оештыра белгән, оештыра алган. Менә ошындай зауыклы, дәртле, ихлас, йондыдардан гыра торган, тамашасыны ихлас куандырган байрамдар килә. Dur дип рәхмәт сиңа байрамдар өчен. Туган көнеңнән ихлас күңелдән котлайбыз. Biz senin bilen gururlanabız, huklanabız, kıvanabız. Senin turmuşunun bir ölüşü buluğundan biz de bәхетле. Артаманда Allah bir Xuday Teala havlıktan, tuğandarından, taşmasasından ayırmağın.
кыланып иҗат итәргә, яшәргә булган хәзер арттаган юлдашларга фидерек тагыла. Alkışlayın Ali Cemaat Yoldaş Radyosu komandası. Хәерле кис, Зифа, хәерле кис, хөрмәтле тамашачылар. Зифа ул язмышымда юлдаш булуы менән бәхетлемен дип әйтергә ярата. Юлдаш Зифалы булуы менән бәхетле. Ул безнең хандугасыбыз, арымай талмай нисәмә еллар буе юлдаш тулкындарында хайраган хандугасыбыз. Бүген бына ошо яшькә, ошо үрдәргә итеп каршыбызда тора. Без аның өчен бик шатбыз. Заманында Мустай Кәрим һәм Роберт Миңнуллин һәм шәхестәр ике халыкты берләштереп, дуслаштырып, үзләренең иҗады менән, үзләренең һүзләре менән, сыгыштары менән яшәй торгайны. Ошо исемлеккә мин Зифа Нагаеваны индерер идем, чөнки ул ике халыкты, башкортты һәм татарды, ике республиканы, Башкортстан менән Татарстанды берләштереп, дуслаштырып, бына шундай матур концертларында, сыгыштарында һәр һүзе менән, һәр йыры менән берләштереп яшәүсе олы шәхесебез. Рәхмәт һиңә, Зифа, шуның өчен ихлас күңелдән котлайбыз. Юлдаштар һине ярата, ихтирам итә. Бынаһы Фанур Мухарамовичтан, бынаһы юлдаш коллективынан үзеңә истәлеккә матур гына бүләк алырсың, ярым. Кая бердә кушак. Бик зур рәхмәт кызлар. Зифа апа, яратам, хөрмәт итәм. Синең белән бергә эшләгән еллар өчен рәхмәтлемен. Калган үзеңә шәхсән әйтермен. Рәхмәт Азат Фазый Әхмәтов. Мысы миңа. Ләйсәнкәем. Бәхетле бул, сәламәт бул. Җырларыңның дулкыннары шит җирләрдә дә шулай сине гиздерсен, йөртсен. Мин яшәрсең. Мин. Рәхмәт Ләйсән. Ой, рәхмәт. Сәйфетдин. Рәхмәт Ленария кайым. Безнең балакайларым. Нык кысмагыз. Ленарияны иртә картайтып бетердек инде без. Хәзер радиога гына бер сүз әйтәм, Мәхмүзә Кәлимнәр рәхәт кишеп торсын. Туганнардан да артык күргән туган радиом юлдаш. Әлегә әйткән сүзләр еллар дәвамында һәр хәрефегез урлыкланып чәчәкләргә бирелгән. Чәчәкләре инде үрелгән үрләргә һәм шушы аралыкта мин һәр сәгатем, һәр минутым сезнең белән үткән өчен горур да, бәхетлемен дә. Бик зур рәхмәт, коллективка зур сәлам. Юлдаш дулкыннары барып җитмәгән тәңгәл юк. Һәм менә биредә булган бүтән тамашачыбыз яратып тыңлаган радиобыз юлдашка сәламәтлек, алга матур киләчәк теләп калам. Рәхмәт сезгә. Alkışlar yoldaşka. Радио кешеһе түгелмен. Зифа бына күп елдар халык дип әйтәм дә була. Мин шул хәтле үземдә шатмын. Ошо тормыш юлымда һинең сәламәтлегеңә кагышлы моментларда ярдәм итә алган өчен. Мин күп елдар, 20 елга якын, Өфө гигиена һәм профессиональ авырулар гыйльми тикшеренү институтында баш табиб булып эшләнем. Бына шул елдарда, бына шундый ярдәм күрһәтүемә шатмын. Һәм дә мин гурурман. Бына был залда бер генә кеше ултыра, Луиза Газизовна. Без икәүдән икәү һинең тамашасы булдык. Һин төн Капка төпләрендә яшел үлән тигәнде Зифа бер төн өсендә институт профзаболеваниеда шуны барлыкка килтергән. Һәм йөгереп килделәр, Мәхмүзә Кәлимовна, мин йыр яздым, тыңлагыз әле. Шулай итеп, Луиза Газина минең зав поликлиники булып эшләне. Бына шулай итеп, икәү ошо һинең йырыңды тыңланык. Мин шуның өчен бик тә гурурман. Бына алдагы елдарда ла иҗат шишмәң шулай һәр вакытны сылтыра бакын. Исән һау булып дөньяла яшәлә, яшә. Рәхмәт Мәхмүзә Кәлимовна, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шынлап та бөтенегездә кадерле, бөтенегездә хөрмәтле, әйтеп үтәсе килә бигрәк тә йолдызларым, еллар дәвамында кичкенәләреннән башлап,
Үз эшмәкәрләренә кадерле Җавит, миңа кадерлеләр. Йолдызлар, бийек йолдызларда мин барысында бердәй яратам, бердәй хөрмәт итәм. Ләкин хәзер сәхнәгә чакырып аласы кунагым Җавиттән алда аңа бөтен сәхнәне калдырып китмәктә булганга кадерле үзем рөхсәт ит Җавит дип әйтәсе килә, игълан итеп бирегә чакырып алырга. Бик күп җырларымны җырлап халыкка җиткергән. Ә инде соңгы вакыт аралыгында бер вакыт кына җырын тормыш гимнына әйләндереп Мәскәүләрдән, аннан еракта чит илләргә кадәрлек алып чыгып, татар, башкорт, башкорт, татар йөзгән, йөргән, яшәгән илләрдә таныткан әхирәтем, дустым, кабатланмас легендар Зөһрә Шарифуллина һәм Азат Халимов. Татарстан кунаклары. Бәйрәм белән дуслар! Исәннәрмесез? Кадерле Уфа тамашачым! Бергә җырлыйк әле, ярыймы? Хоп! Умыр сая чәчәк ата бер вакыт кына. Кышлар үтеп, язлар кайта бер вакыт кына. Күкрәп чәчәк аткан чаклар бер вакыт кына. Яшьлек вакыт, матур вакыт бер вакыт кына. Ярсу ташкын кебек чаклар бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Балалар үстергән чаклар бер вакыт кына. Канатлар яңарткан чаклар бер вакыт кына. Күкрәкләрдән кошлар оча бер вакыт кына. Зур тормышлар кышкан чаклар бер вакыт кына. Алма кебек матур чаклар бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Сөйер чаклар, сөйлер чаклар бер вакыт кына. Имән кебек таза чаклар бер вакыт кына. Тимерләрне үзәр чаклар бер вакыт кына. Яңа йортлар, ияр чаклар бер вакыт кына. Кешеләргә кирәк чаклар бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Әле без озак еллар бер-беребезгә кирәк булсак, кадерле туганнар. Узак еллар менә шушы матур юбилейларда очрашып, җырлашсак, бергә матур итеп яшәсәк. Безнең булай күрешүләр бер вакыт кына. Кунакларга йөрешүләр бер вакыт кына. Ömür үтә, бүген яшик бер вакыт кына. Матур яшик, белеп яшик бер вакыт кына. Язмышларга язган вакыт бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Ömür үтә, бүген яшик бер вакыт кына. Матур яшик, белеп яшик бер вакыт кына. Язмышларга язган вакыт бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Менә шул. Зур рәхмәт, кадерле туганнар.
Менә исән булгач, Аллаға шөкер, тагын очрашырга насыйп булды. Әлбәттә инде бу очрашу өчен татар, башкорт халкының сөекле кызы, талантлы кызы, әлбәттә Зифа Нагаевага бик зур рәхмәтләрне әйтәсе килә. Кадерле дуслар, Зифа инде ул чыннан да үзе дә әйтеп китте. Мин күп сөйләмим, чөнки ахиратым, якын дустым, үзенең исемен татар, башкорт менә тарихына алтын хәрефләр белән язган зур шәхесебез. Мин шуны гына әйтәсем килә. Сәламәт булсын иде. Әле матур җырлары белән безне тагын сөендерсен иде. Тагын шушындый матур юбилейларында бергә җырлашырга насыйп булсын иде. Тормыштан туймыйча, нәкъ аның җырындагыча яшәп туймадык әле дип җырларга насыйп булсын безгә. Рәхмәт. Ой, бергә җырлыйбыз. Тормыш иптәшләрен сайлап ялгышмаганбыз. Шуңа да без дауылларда адашмаганбыз. Алтын туйда күлмәкләр киярбез әле. Картайды, матур яшәдек диярбез әле. Яратып, яратылып да туймадык әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Бергә үтәсе гомерне җитәкләп кенә, яшәрбез кадерләп кенә, хөрмәтләп кенә. Алтын туйда күлмәкләр киярбез әле. Картайды, матур яшәдек диярбез әле. Яратып, яратылып да туймадык әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Басып dururuz әле. Бәхетлеләрдән бәхетле булырбыз әле. Алтын туйда күлмәкләр киярбез әле. Картайды, матур яшәрбез диярбез әле. Яратып, яратылып да туймадык әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Алтын туйда күлмәкләр киярбез әле. Картайды, матур яшәдек диярбез әле. Яратып, яратылып да туймадык әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Алтын туйда күлмәкләр киярбез әле. Картайды, матур яшәдек диярбез әле. Яратып, яратылып да туймадык әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Кыймады әле. Татарстанның халық артисті Зөһрә Шәрифуллина. Татарстанның от қазанған артисті Азат Халилов. Ирлі қатынны 45 жыл бірге
Ни шагу налево, направо, кругом и домой. Ширищик Магуш. Зөһрә Шәрифуллина. Иң матур парлар бездән соң кала. Яратам сезне, рәхмәт, бәйрәм белән. Яратабыз Зөһрә. Аллага шөкер. Субханаллах. Теге ир белән хатын яшәгәннәр, картайганнар, 60 елларга гомер иткәннәр. Ире закыз кенәгәсен каяндыр эзләп тапкан да, сәгатьләр буена карап утыргач каршыга әйтә икән: "Нәрсәсен карап утырасың инде син аны сәгатьләр буена шуны беренче күргән кебек?" Карт әйтә икән: "Карыйм әле, строгы кашан чыга икән?" дип әйтә ди. Исәнмесез? Хаумагыз, здравствуйте, I love you, фантастик, Google, Уфа, Башкортстан, Зифа Нагаева. Рахмәт. Бүгенге юбилей концертын алып барырга кушкан шул кадәр шатландым. Аллага шөкер, теләгем шул иде җәмәгать. Чыннан да ураза айларында теләгән теләкләрем кабул булды. Сезнең дә укыган дуаларыгыз, теләгән теләкләрегез кабул булсын. Аллага шөкер, сәхнәгә чыгып, Зифа Нагай дип игълан итү үзе зур бәхет. Шулай бөтен артистка да тәтеми. Әле бит әле шарасында йөрилек, Аллага шөкер, нормально. Үзгәрмәгәнбезме? Иратлар ничә яшьтә булсалар да, алар барсы да тыштан караганда яңа төзегән йорт шикелле. Только ирләрнең канализациясе гына туза. Ана Зифа да әйтте, ничә яшь икәнен әйтмим ди. Әйтмә, хатын-кызның яшен сорамыйлар җәмәгать. Теге яшь дигәннән ике хатын утыралар икән ресторанда, кәефләр яхшы. Берсе читкә борылып караганда, карал дип әйтә ди ахиратеннән. Анында ике әби утыра. Бигрәк ямсызлар, бер 10 елдан соң бездә шулар кебек булырбыз микән дигәч, ахираты жүләр күзгү бит ул дип әйтә ди. Күзгегә карамасаң, паспортыңны күрсәтмәсәң, яшеңне әйтмәсәң, без һаманда 18дә Зифа Нагаева кебек. Алкышлап каршылык җәмәгать. Тагын да бер кунагыбыз, сез яраткан популяр җырчы Ратмир Валиев. Алкышлап каршылык. Әле карлы, әле зарлы көн була. Үтә бар да үтә яңа көн туа. Сиңа дигән кояш чыга барыбер. Шатлыкларын көтмәгәндә кул суза. Салкын кышларны кышлап, җылы җәйләрне җәйләп, бу дөньяны яшәүләре ничек булса да әйбәт. Бер-беребезгә ярдәм итеп, бер-беребезгә хөрмәт итеп, тормышны барыйк әйдәп, тик әйдәп. Төшенкелек уйларына бирелмә, дөнья куам дип артык üzülмә. Пар бәхетнең канатларын кайырма, гомер иткән дус туганнан аерма. Салкын кышларны кышлап, җылы җәйләрне җәйләп, бу дөньяны яшәүләре ничек булса да әйбәт. Бер-беребезгә ярдәм итеп, бер-беребезгә хөрмәт итеп, тормышны барыйк әйдәп, тик әйдәп. Yıllarını sanama, birişem dip küzgülerge karama. Yaşlık ötken kartlık gelip jitmegen, yaşibız biteli ömür bitmegen. Salkın kışlarını kışlap, jılı jeylerini jeylep, bu dünyada yaşavları nişik bolsa da əybət. Biri-biribizgə yardım etib, biri-biribizgə hürmət etib, turmuşni
şeylerini ceylep Bu dünyada yaşavları Nişik bolsa da eybet Bu dünyada yaşavlar Nişik bolsa da eybet Biri bizge yardım etip Biri bizge hürmet etip Turmuşnu bari gaydep Turmuşnu bari gaydep Turmuşnu bari gaydep Ratmir Valiyev. Alkışlap karşılayalım. Tağında bir konağımız. Siz yaratkan özünün Zifa apasının repertuarında bir köp jırları bulgan, yaratıp başkaratırgan jırşımız. Ul da bulsa Gülşat Arslanova. Koyun ormanını da qaladım, koyunlar ortasını da Bexit süreni de deyip, soruysuz tutasız da Soruysuz tutasız da Yuğalası gelgeni şaqlar koyun aralarını da Koyun sirleri yaşırın yürek yaralarını da Koyun sirleri yaşırın yürek yaralarında Uylar tüge basıp oturam Kuş koyunlar tübünüde Koyunlar gına ağlarlık Xiller bulak көңелде Xiller bulak көңелде Koyun tüzümlegi tüzüm Jilge bügülgenlerde Üzülsem de üzüliken Sin dip üzülgenlerge Koyun tüzümlegi tüzüm Jilge bügülgenlerde Üzülsem de üzüliken Sin dip üzülgenlerge Koyunlar gülmegini de Kok түсті qorada var Bexit sirin dişlerinde Soğuşta yarada var Soğuşta yarada var Sirim tüktüm koyunlarga Koyunlarım tüzegez Yaralarını özüm ötem Şatlığımı bölegez Yuğalası gelgen şaqlar Koyun aralarını da Koyun sirleri yaşırın yürek yaralarını da Koyun sirleri yaşırın yürek yaralarını da Gülşat Arslanova. Kurstaşım. Зур рахмет. Kültür Agartı Училищесinde birge okuduk. Alkışlayalım. Бергәләп театрда уйнадык, әйбет. Безнең группада егетләр юк иде. Ул минем партнер иде. Ayı, ubıştık televizeyme. Аны Zülfiye işitmesin. Минеке дә ишетә күрмәсен. Ayı, sinekini künşülüğünde bilem şitkere giteyim. Зур рахмәт Зифа апа, матур җырларыгызга, юбилейгыз белән сезне. Gülşat Arslanova.
Мына бит җәмәгать, нинди җылы сүзләр, Аллага шөкер, бергә укыдык, бергә белем алдык. Шуңа күрә Аллага шөкер югалмыйбыз. Шулаймы? Зур итеп рәхмәт. Зифаның инде бүген шатлыгы иченә сыймый. Чыннан да бүген шундый тарихи көн җәмәгать. Бүген бит Зифаның якты дөньяга туган көне. 1 март. Язның 1 көне. Bundan da zor vakit var mı? Şuna göre şatlanıp bitalmıyor. Allah'a şükür şehnekte gürletip, şu zalda motor itip, tamaşa kıldık, konsert ütkerdik, yübili ütkerdik. Bugün de bile şuşlay Allah'a şükür zamananın nindi buluna koramastan zal tuturup kilgen için zor rahmetlerimni eyte tur deydi Zifan Agayeva. Şundan da vaziyet üzgerdi cemaat, telefonlar tüymesiz hadır, işikler tutkasız, münasebetler hissiz, kalbasa itsiz, iş tülevsiz, kartlık pensiyesiz. Siz en bәхетле тамашачылар bugün Zifan Agayeva'nın юбилей konsertında. Bu sözlerini mingine tugul, buna kadir saknaga çıkacak jırçımızda daliller alkışlap karşılayık ali yaş, talantlı kızlarımızın birisi Mira Xudayberdina. Dime, gil qorаны da giyme. Үзең тапқан әрнүләрнең ярасын яра дime. Қара-қара җимештә, қара-қара бурышта, язмышның татлысы да, ачысы да бер ушта. Шикәрдә вак, тузда вак, сайлағанда уйлап yazmışım yalığıştı demeyim, üzüm gayiplemen hak. Yazmışım yalığıştı deme, üzüm gayiplesin hak. Gel tatlı da bәхет түгел ашыда. Ашылары аша килгән, бәхеттәнне татлыда. Кара-кара җимештә, кара-кара бурышта, язмышның татлысы да, ачысы да бер ушта. Шикәрдә вак, тузда вак, сайлағанда уйлап язмышым ялгышты демим, үзем гаеплемен хак. Язмышым ялгышты деме, үзем гаеплесен хак. Oqlarga, oqlamadı oqlarım. Oq deganning qaralarim, oqlab yurgan chaqlarım. Qora-qora jimishda, qora-qora burishda, yozmishimning tatlısida, ochısida bir ushda. Shikarda vaq, tuzda vaq, soylaganda uylab yazmışım yalığıştı demeyim, üzüm gayiplemen hak. Yazmışım yalığıştı demeyim, üzüm gayiplemen hak. Yazmışım yalığıştı demeyim, üzüm gayiplemen hak. Üzüm gayiplesin hak, üzüm gayiplemen hak. Mira Xudayberdina. Aşıkma, aşıkma, başı, koy aşıqasın. İşirge aşıqa barasın balmamda. Рахмет зор итеп. Зифа апаның матур жылларына зор итеп рахмет Зифа апа сезгә. Исәнлек, саулык, узын гомер сезгә Зифа апа. Рахмет. Рахмет тамашачылар. Үзеңә рахмет. Яшьләр ашыга, кая ашыгалардыр. Теге бер кызда бит килгәндә
тестігіне бейде екен, тоқтата алмайлар екен. Біреу келгенде, ниет қызу бейсіз, бұл бейт әкірім бейу, yok ирім біргіне сәгатқа жіберген, тезгіне бейімде қойтам деп айтады. Аллаға шүкір жамағат, алқышлап қаршалыған тағын бір саңғати, матур ғайланы сәхнәбіз түріне шақырам. Алқышлар білен қаршалық Әтқат Әлфира Загитовлар. Яратtık, kavuştuk, yaş çakta Balalar üstülleri koçakta Bugüninde onluk siyemiz Yolkan üstevçi biz uçakta Min barga sin bəxtli yaşa Min barga sin bəxtli yaşa Qayırma Xudayım var qanatımızını Patlığımız gelir güngeşe Gülsününe ömür diz ütelip Aksın eyde yıllar aksınlar Sin bulup yanımda sin bulup Herifte baktanlar atsınlar Yaşaganga yürek жылысын Тегіз бөліп досқа туғанға Сандар алмай желер дауылар Бір сөзде бір ойда болғанға Мен барға сен бәхетлі яша Мен барға сен бәхетлі яша Қайырма Құдайым бар қанатымызны Патлығымыз келер күнгеше Gülsünüme ömür diz ütelip Aksın eyde yıllar aksınlar Sin bulup yanımda sin bulup Herifte baktanlar atsınlar Ağırlıklar sine bidirmem Salkınlarda seni üşütmem Sin bereu, sen mine sin bereu Yatlarını canıma işitmem Min barga sin bəxtli yaşa Min barga sin bəxtli yaşa Qayırma Xudayım var qanatımızını Patlığımız gelir güngeşe Gülsünüme ömür diz ütelip Aksın eyde yıllar aksınlar Sin bulup yanımda sin bulup Herifte baktanlar atsınlar Sin bəxtli yaşa Min barga sin bəxtli yaşa Qayırma Xudayım var qanatımızını Patlığımız gelir güngeşe Gülsünüme ömür diz ütelip Aksın eyde yıllar aksınlar Sin bulup yanımda sin bulup Herifte baktanlar atsınlar Sin bulup yanımda sin bulup Herifte baktanlar atsınlar Sin bulup yanımda sin bulup Herifte baktanlar atsınlar Herifte baktanlar atsınlar Әтқат Әлфира Загитовлар ирлі қатынны Рахмат. 25 жыл бірге
Arttırdım mı neyi? Бигерәк иши күбрәк. Күбрәк mi? Yarar. Рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Безнең яраткан, хөрмәт иткән Зифа апабыз, сезгә олы рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бүгенге матур бәйрәмегез мөбарәк булсын, бергә булсын. Зифа апа сезгә ныклы исәнлек, саулык, озын, бәхетле иманлы гомерләр насыйп итсен Алла бирсә. Матур җырларыгызны иҗат итеп торыгыз, без үз нәүбәтендә халыкка җиткереп торырбыз. Рәхмәт Зифа апа сезгә. Бек зор рәхмәт сезгә. Рәхмәт Зифа, рәхмәт тамашачылар. Рәхмәт. Әлфирәдән дә бәхетле хатын юк. Ире аз сөйләшә. Һәр таңнар матур итеп атсыннар ди. Эх, җегет чаклар, кыз чаклар искә төшеп киткәндер инде. Мин әйтәм, ничә ел яшисез дигәнем, мин инде әдрәк арттырдым. Ярар, яшьләр бит инде алар. Без инде яшьлек искә төшсә, беренче чиратта беренче мәхәббәтләр искә төшә. Капка төпләре, хәтерлисез микән? Менә бер җегет басып тора икән кызы белән капка төбендә. Эх, теге кызның мәхәббәтен яулар өчен нәрсә генә әйтми инде. Телисеңме? Мин сиңа йолдызларны алып төшеп бирәм дип әйтә теге җегет. Юк, кирәкми, рәхмәт. Телисеңме, мин сиңа хәзер баскыч куеп, айны алып төшеп бирәм. Юк, рәхмәт, кирәкми. Телисеңме, мин сиңа хәзер кышагы белән берәр бакчага кирип, чәчәкләр алып чыгып бирәм. Теге кыз, юк, рәхмәт, кирәкми. Телисеңме, мин сиңа йөрәгемне бирәм дигәч, юк, кирәкми, мин йөрәк яратмыйм, бүтәккә яратам дип әйтә. Менә бу мәхәббәт җәмәгать. Сез инде мәхәббәтнең нәрсә икәнен беләсез, шулай бит? Мәхәббәт нәрсә ул? Мәхәббәт ул шүпрә, 9 ай күпрә, гомер буе үкрә. Урыслардан сразу, что такое любовь, тип урыслар нәрсә ди? Любовь – это электрический ток, который проходит от головы до ног, потом поднимается до такой точки, откуда рождаются сыновья и дочки. Сәхнәбез түрендә аңардан да тагында сез яраткан устарак җырчыбызны чакырыйк әле. Татарстан кунагы, алкышлап каршы алабыз Сирина Зайнетдинова. Nereden ürgen ayalarda Oyya oyya idi pasılara Bizge jitti Pazılarga da jitti Enikeyisinin kulağının atları Kükküleri yarıp külüge düşeydi Enikeyimnin hoppa pazılara İdi şunda kıtna Girip gider işin ibarı Enikeyiminni uylarımdan Konnatıları koman kalmadı Bir bekke üstüreler Ak yağlıklı enikey yanında Bir sebepsiz bulgan tepkelerine Hem minada enken barında Kükleri yarıp külüge düşeydi Enikeyimnin baba kızları Kaytası idi şu vakitni Yürek gider işin ibarı Enikeyiminni uylarımdan Konnadıları koman kalmadı Enkey, ok yollikli enkey Yaşı təgərəplər düşər Enikey
sağınıp süylü qazıların Qazılar bilen birge sağınıp süylü Qazı üstəlgən yaşlık yılların Küklər yarıb külge düşeydi Engeyimden appa qazları Ey qaytası İde şu vakitna Gülüp gider eşin ibaret Küklər yarıb külge düşeydi Engeyimden appa qazları Ey qaytası İde şu vakitna Gülüp gider eşin ibaret Anladılar haman kalmadı Anladılar haman kalmadı Kalmaz enkey, kalmaz konatlarım Seni oylar şaklarımda Бик рәхмәт. Бүгенге залда отырган һәрбер әнкәйләрнең күңелләренә биле булып ирешсен шушы матур җырыбыз. Искиткеч көн бүген. Бүген дөньяга шуның хәтлек әйбәт, шуның хәтлек талантлы, шуның хәтлек күп кырлы иҗат кешесе дөньяга килгән. Зифа апа Нагаева. Зифа апа, рәхмәт булганыгыз өчен. Минем иҗат юлымда очраганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сезнең иҗатыгыз ул искиткеч, ул әһәнле, ул мәгънәле. Һәм әле безнең буынына түгел әле тагын да бәләкәй яшь буыннарга мирас булып кала торган иҗат ул. Рәхмәт. Әле менә язмышсын дигән җырымны минем соңгы җырларымның берсе Зифа апа искиткеч матур иттереп иҗат иткән язмышсын. Әле уң яктан бәрә, әле сул яктан бәрә. Сабыр күңел, түзем йөрәк, барысында күтәрә. Şatlıkta bulsun dedim Gel yoluna bulmayıl Gel soluna bulmayıl Yazmış diğer gülmektir Salıp taşla bulmayıl Gel yoluna bulmayıl Gel soluna bulmayıl Yazmış diğer gülmektir Salıp taşla bulmayıl
Безіне шулайсын ел Күттәрілеріме бұл дейіп Безіне шулайсын ел Оң яғы бар, сол яғы бар Киген киімлерінің де Әйті бітмеген сірі бар Дүнияда кімлерінің де Әлі оң яқтан бәрі Әлі сол яқтан бәрі Sabır көңіл түзім ерек Барысында күттәрі Sabır көңіл түзім ерек Барысында күттәрі Sabır көңіл түзім ерек Барысында күттәрі Татарстанның атқазанған артисткасы Сирина Зайнетдинова. Рахмет бик зур. Рахмет Жайт абый. Рахмет тамашачылар. Бу алкышлар Зифа апага. Зайнетдинова Сирина. Сирина Зайнетдинова. Татарстан. Рахмет. Аллаға шүкір жамағат. Ай, жамағат, шул қадар өзімді ношар хис етем, еметігі бір өйтейіп екен бет. Мәштүрә деп айтады, мәштүрә. Қаралы, менің юбилей бұла, шул күнді. Келірсің әлі, ярамы? Ярар, кімдер бұласың анда? Анда енді сен білген кішілер, анда хирург Хасанов бұла, анда гинеколог Найла Наиловна, анда онколог Азат Габбасович бұла. Келем алай бұлғаш, мет кінешкіні да алырмын енді затына мет комиссия өтіп қайтармын деп айтады. Бұда жамағат шуның кебек, шуға күрі Башқұртстанның атқазанған артисті, сіз яратқан Марат Шайбаков. Жиынадың кетерге яшьләрең көзіңді Мин генә түгел бит әрнисең өзіңді Әліге варалар бір генә адым бит Син минем яшьлектән яратқан ярым бит Араны өзәргә эзләмә юлларын Булса да башкалар Балары мин булмамын Мин булмасы баралар Минем күк яратмас Үзілген аралар Яңыдан ялганмас Шулай керек дейсәң Ушлашып китербез Син мине, мин сине Бәхетсіз итербез Ят ярлар янында Сағынып, сарғайып Үзіліп, ялғанып Ғөмірләр өтербіз Араны өзәргә Эзләмә юлларын Булса да башкалар Алар мин булмамын Мин булмасылар алар Минем күк яратмас Үзілген аралар Яңыдан ялганмас Yılıysan, sen şulay tiledin Min birgen bəxtinin Qadrin bilmedin Dünyada yarlar köp Sina da, mina da Sen bulması ol mina Ol bulmasın sina Aranı zerge Ezleme yolların Bulsa da başkalar Alar min bulmamın Min bulmasılar alar Minim gül yaratmaz Üzülgen aralar Yanıda yalanamaz
Башқұртстанның ат қазанған артисті, популярсыз яратқан артист Марат Шайбаков. Зор рахмат, хөрмәтле дуслар. Зифа апа, шын күңелдән сені туған күнің белән кайнар котлыйм. Исән сау бул, главный, шундый матур җырларың өчен сиңа зур рәхмәтләр. Инде менә гомер буе дисәң дә була, Зифа апаның җырларын җырлыйм. Һәр җыры хит булып бара. Шуңа күрә таза исән булсын. Иҗади уңышлар, Зифа апа. Зур рәхмәт сезгә. Матур итеп зал тутырып килгәнегез өчен. Исән сау булыгыз, дуслар. Зур рәхмәт Җавит абый. Үзеңә рәхмәт. Матур итеп әйткән өчен сүзеңне рәтләп. Аллага шөкер җәмәгать. Үпкәләмиләр. Диванага үпкәләмиләр бит инде алар. Шулай бит. Марат сорый бит миннән. Җавит абый, ничек Зөлфия апаны таптыңсың? Икегез дә пар килгәнсез ди. Мен әйтәм. Ходай Тәгаләдән сорадым. Ходаем Аллакаем миңа бер үк мине яраткан, итәгатьле, инсафлы, мөхөрбанлы, шибәр уңган хатын гына насип итсәң ярар иде дигәнем. Ходай Тәгалә миңа Зөлфия апагызны бирде, мен әйтәм. Зөлфия апагыз Ходайдан сорамагач, аңа мин дивананы биргән. Миңа кияүгә чыккач, подружкалар, дус кызлар әйтәләр икән, Зөлфия апа, Зөлфия, ник аңа кияүгә чыктың? Ул Җавитнең дивана маймыл икәне, жүләр икәне маңгайына язылган бит дигәч, Зөлфия беләсез нәрсә дигән? Ул вакытта аның шолкысы бар иде дип әйтә ди. Күренмиме? Зур рәхмәт, дуслар. Алкышлап каршылык тагын бер яшь талантлы кызыбызны, Гөлназ Кадырбердина. Алкышлап каршылык әле. Рәхмәт, Гөлназ. Хайырлы кис, хөрмәтле тамашачылар. Бүген бездә шундай матур байрам, Зифа апайыбызның туган көне юбилее. Зифа апай, без һине нык яратабыз, хөрмәт итәбез. Йырдарың гөрләп тора. Без шул тиклем яратып башкарабыз. Бuna ошо сескеләрде Җавит агай бирәйек әле, Зифа апай гайраймы? Адресы язылганмы? Адресы язылган. Зифа апай ишетәһеңме? Без һине нык яратабыз, хөрмәт итәбез. Һәм инде бuna әле йырлаячак йырдарымның береһе, иң тәүге йырымның береһе Зифа апай белән эшләгән вакытта беренче тапкыр йырлап сәхнәгә сыккан йырдарымның береһе Гомер итү, ялан үтү түгел. Кешеләрдән кеше айырмалы, тыштан сибәрлектә күренмәй. Кайһыбызның ниндәй икәнлеге бергә гомер итмәй беленмәй. Гомер үтү ялан үтү түгел, тормыш тормай көндә алланып. Ердәге бәхеттән кала күрмәйек, күктәге тургайга алданып. Гомер үтү ялан үтү түгел, тормыш тормай көндә алланып. Ердәге бәхеттән кала күрмәйек, күктәге тургайга алданып. Әллә кем булырбыз кеүек кайсак, ни булып бетәсәген белмәй. Бу етмәстәй дәргә үреләбез, янәшәләге ямды күрмәй. Гомер үтү ялан үтү түгел, тормыш тормай көндә алланып. Ердәге бәхеттән кала күрмәйек, күктәге тургайга алданып. Гомер үтү ялан үтү түгел, тормыш тормай көндә алланып. Ердәге бәхеттән кала күрмәйек, күктәге тургайга алданып. Бер китәргә кәрәк икәнлеген берүгә аңлагыз. Аңлашып өлгермәй аерылып, гомерлек әрнүдә
қалмағып ғұмыр яlan өтеу түгел тұрмай күнде аланып ердегі бақыттан қала күрмейік көктегі тұрғай қалданып ғұмыр яlan өтеу түгел тұрмай күнде аланып ердегі бақыттан қала күрмейік көктегі тұрғай қалданып ғұмыр яlan өтеу түгел тұрмай күнде аланып ердегі бақыттан қала күрмейік көктегі тұрғай қалданып көктегі тұрғай қалданып. Гүлназ Қадырбергіні. Достар, міне шундай рахатлық білән сәхнәбіз түріне шақыраймәлі бір жыршынаймы. Шундай рахат, шөнки ол біздің шақмағыш келіні. Зифа Нагаеваның ижатташ жақын досты. Ғайлелері білән сәнғатта, хаттаның бір туған інісі Татарстанда Салауат жыр театрында индонезия ел қызмет қоя. Татарстанның от қазанған артисті, виртуаз гармоншылардың бірсі Ильфат Шайықов. Кім турында сөз барғанын аңлағансыздар, сәхнәбіз түрінде Зила Шайықова. Шушы жырлар қалды Иракта, шушы жырлар қалды Иракта. Әткей мұңын сақлап яшеген әнкейін, таянышта бізге тіректі. Әткей мұңын сақлап яшеген әнкейін, таянышта бізге тіректі. Әткей мирасына табынам, гармонарына қоғынам. Әткей гармон ойнап, әнкей жырлап,
Үткен болашақны сағынам, үткен яшьлегімні сағынам. Zila Şayıkova. Hürmetli yaratkan Zifapabız, менә шушы гармонлы өй, гармон моңнарын, жырларын тыңлап үскән әнкәйем дә сәлам әйтте. Алар да яраталар Зифапаны, туганнарым яраталар. Зур рәхмәт Зифапа, исәнлек, саулык, бәхетле, шатлыклы тормыш, иҗади уңышлар телибез. Инде яңадан яңа җырларыгыз туып торсын. Зур рәхмәт. Zila Şayıkova. Şakmağış gelini. Rahmat Zila. Senin de ismini geleytip turası kila. Çünkü benim ikinci muhabbetim Zila idi. Tege kilin degenden bit, bir jigit bit, bulaşak hatının kursetterge alıp kaytkan, etisi bilen enisine gelip kirgen, işingenler, şeyler işkenler, aşağıdan işkenler. Tege jigit enisin bülmege kirip, eni, kilin bulası kişi uşadın mı? Oğlum men bulayğına ayta almayayım de, sen onun sumkasını tekşirip qara. Eğer de sumkasında tertip bulsa, ilen bir sözüm de yok. Kilin көрмәгәндәгенә малайы тегенең сумкасын түгеп салган, карый, кире тутырып куйган, әнисенә килгәндә әни сумкасын карадым. Анда аның нәрсә генә юк. Ул сынык помада, ул туздырылган пудра, ул кагазлар, анда нәрсә генә юк. Дивана. Ул бит минем сумка дип әйтә ди әнисе. Zalda kilinler var mı? Kilinler var mı? Bardır indi. Tavuşlarınız kilmeyi. Kaynanalarınız bu salakırı. Şayarıp aytayım. Kilin bulmagan yer bir yerde de yok. Kilinler kalaraski yok. Onların bulmagan yeri yok. Yavagat, hürmetli dostlar, bana tağın bir Tataristan konağın karşılığınız alı. Şundan da kayağına varsa da halk yaratıp kabul etatirganı. Özünün gastrolleri bilen tamaşaçılarına ol Başkırtistan deysin mi, ol Tataristan deysin mi, kayağına varsa da yaratıp karşılatırgan şunda jırşımız. Ol sizin de, onun da jırları sizin köngüllerinize de hoş gelir. Tataristan'ın, Başkırtistan'ın at kazangan artistkası İrke. Hayırlı kişi ister misiniz Ufa? Sabır keşi tabasın, şilteli yat qarashlardan meni saqlab qalasın, meni saqlab qalasın. İki alma iki gel, iki akışını bil, iki ayrılmaz kanat. Men seni yaratam, yarat beni canım, yarat. İki alma
Бик зур рәхмәт алкышларыгыз өчен. Инде Зифа апаның җырларын җырлау минем өчен бер зур дәрәҗә булып тора. Бездән соң килгән буынга да матур җырларын язсын дигән теләктә калам һәм инде бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәм. Инде берничә тапкыр тәбрик иттем сәхнә артында да. Һәм аның җырларын аеруча яратып башкарам. Киләсе җырда яңа җырларымның берсе мәхәббәт турында, мәхәббәтнең хисе турында. Мәхәббәт гомеребез буена безне ни генә кыландырмый, җырлата да, елата да, дулата да, уйлата да, гомумән безне үрле-кырлы сикертә мәхәббәт. Шулай итеп, әнә шуның турындагы җырымны бүләк итим әле. Күрмәгәнемне күрсәттең, мәхәббәт дип атала. Мин булмадым түгел анда, мин булдым. Мин тоймадым түгел аны, мин тойдым. Бу рәхәтнең ни икәнен мин белдем. Мин күрмәдем түгел аны, мин күрдем. Елаттың да, елмайттың да мәхәббәт. Дулаттың да, җырлаттың да мәхәббәт. Күрмәгәнемне күрсәттең, күрмәгәнемне күрсәттең, күрмәгәнемне күрсәттең. Ват рәхмәт. Елаттың да, елмайттың да мәхәббәт. Дулаттың да, җырлаттың да мәхәббәт. Күрмәгәнемне күрсәттең, күрмәгәнемне күрсәттең, күрмәгәнемне күрсәттең. Ват рәхмәт. Күрмәгәнең килә диләр, күрәсе. Юк күрсәм дә тагын килә, күрәсе. Бу рәхәттән тереләсе, үләсе. Тагын бер кат баш югалды, сөясе. Елаттың да, елмайттың да мәхәббәт. Дулаттың да, җырлаттың да мәхәббәт. Күрмәгәнемне күрсәттең, күрмәгәнемне күрсәттең, күрмәгәнемне күрсәттең. Ват рәхмәт. Елаттың да, елмайттың да мәхәббәт. Дулаттың да, җырлаттың да мәхәббәт. Күрмәгәнемне күрсәттең, күрмәгәнемне күрсәттең, күрмәгәнемне күрсәттең. Ват рәхмәт. Тагын бер кат шулып торма. Тагын бер кат шулып торма төшенә. Шатырдатып басып беттең кешемә. Бер яратсаң булыр иде бик әйбәт. Тулыр иде урамга яңа гайбәт. Елаттың да, елмайттың да мәхәббәт. Дулаттың да, җырлаттың да мәхәббәт. Күрмәгәнемне күрсәттең, күрмәгәнемне күрсәттең, күрмәгәнемне күрсәттең. Ват рәхмәт. Елаттың да, елмайттың да мәхәббәт. Дулаттың да, җырлаттың да мәхәббәт. Күрмәгәнемне күрсәттең, күрмәгәнемне күрсәттең, күрмәгәнемне күрсәттең. Ват рәхмәт. Күрмәгәнемне күрсәттең, күрмәгәнемне күрсәттең, күрмәгәнемне күрсәттең. Ват рәхмәт. Күрмәгәнемне күрсәттең. Ват рәхмәт. Татарстанның, Башкортстанның атказанган артисткасы, күрмәгәнне күрсәтүче Иркә. Рәхмәт сезгә. Иркә. Аллаға шүкір жамағат. Хәзер бик җитди булырга кирәк, чөнки сәхнәбез турында юбилярыбызны котларга килгән кунакларыбыз бар.
Алар шаярганны яратмыйлар, әмма дә ләкин үзләре дә жыр телле, шаян сүзле һәм инде иҗатны, сәнгатьне ярата торган кешеләр. Һәм шуларның берсе сез яратып карый торган, инде кайда гына бу телеканалны карамыйлар, яратмыйлар. Шуңа күрә алкышлап каршылыйк әле сәхнәбез түрендә юбилярыбызны котларга килгән Туган тел каналының генераль директоры Азат Галинур улы Бахитов. Ашыкмагыз. Зифапа. Һәм инде дуслар, кышлар астында юбилярыбыз. Зифапа, мен сезне үземнең исемнән лично һәм телеканал Туган тел исеменнән сезне туган көнегез белән котлыйм. Сезгә уңышлар, кәефләр, сәламәтлек, тазалык сезгә. Әйдәгез әле безне алдагы елларда да шулай үзегезнең эшләгерләрегез белән сөендереп яшәгез. Ярамы, тагын күп җырлар языгыз. Без бергә дә яздык. Менә бүген җырлым безнең бергә язган җыры сезнең сүзегез, минем мелодия. Бүген шушы җыр була. Бик рәхмәт. Бу җирендә чыкмыйча булдыра алмадым. Чәчәкләр сезгә. Ай рәхмәт. Чөнки дә кадерле гомремнең кадерен арттырган тәңгәл. Җырларымның кадерен арттырган тәңгәл. Татар башкорт аралыгына матурлык истәгән, дуслыкны саклаган, аклаган тәңгәл. Туган тел каналы гигант пластинканы хәтерләтә. Алтын, тирә-як өлкәләрдә дә, хәтта җырларым гына түгел, 7 ел дәвамында алып барган күзгә күз карашып тапшыру аша да мине генә түгел, тугандаш, якын мөселман халкы, хәтта урыс халкы да башка милләтләр дә туган телне чит төбәкләрдә дә яратып карау бәхетенә ирештеләр. Бу сезнең коллективның, коллегаларыбызның зур эшмәкәрлеге, минем бәйрәмем туган телнең дә бәйрәме, минем матур җырларымның бәйрәме, Азат Галинур сезнең дә бәйрәмегез, уртак җырларыбыз бүгенгедәй күптән күп булсын. Рәхмәт, туган телне яратып караучылардан алкышлар. Рәхмәт сезгә, папа. Азат Бахитов. Яшьлегемнең аккышлары инде, эзләремне күмгән буран тулып. Яшьлек кышларымны, минем сагынуларым, чәчләремә ява карлар була. Бу гомер шул сулар кебек, бу гомерләр җилләр кебек. Яшьлегебез артта, ләкин күңел һаман, йөрәк һаман яшьлек дигән атта. Бу язларда шулук матур язлар, язгы таңнар шулук алсу таңнар. Йөрәк белән һаман яшьлегебез дә без, ярлар гына башкаларда ярлар. Бу шул сулар кебек, бу гомерләр җилләр кебек. Яшьлегебез артта, ләкин күңел һаман, йөрәк һаман яшьлек дигән атта. Атлап киләм күзләремә иртә, гомер үтәм җәйләремне җәйләп. Сагышларда минем, уйда яшьлегемне, урап йөреп кайтам җияүләп. Бу гомер шул сулар кебек, бу гомерләр җилләр кебек. Яшьлегебез артта, ләкин күңел һаман, йөрәк һаман яшьлек дигән атта.
kebek ömürler jiller kebek yaşlığımız orta lakin ko'ngil hamon yürek hamon yaşlık diyen atta bu ömür şu sular kebek bu ömürler jiller kebek yaşlığımız orta lakin ko'ngil hamon yürek hamon yaşlık diyen atta yürek hamon yaşlık diyen atta Azat Bakitov. Bek zor rahmat. Kutlaуларыгыз үшін ижади оңышлар һәм инде Туган тел каналы һәр вакытта да тамашачыларны сөендереп яшасын. Хөрмәтле дуслар, бу артистыбыз сәхнәгә чыгар алдыннан монда сөйләп торуның кем икәнен игълан итәсе дә юктыр. Шуннан да хәзер инде аның регалияларын әйтүгә, көчле алкышларга күмәсезне дә беләм. Чөнки сәхнәбез турында Зифа апасының яратып җырлый торган җырларын тамашачыларга ирештирә торган талантлы егетләребезнең берсе якташыбыз Башкортстан егете, ике республиканың халык артисты Ришат Төхвәтуллин. Хәерле кич, Уфа. Kışkan, jiliga ışkan, yaratan birəv bulan, yaradışıb qavışqanlar, qara qışday matır idib, yaşab ömürlər uzaq. Alqışlar parlab dayana, sunadı
Ay rahmat. Rahmat Уфам. Hayırlı kиш. Исәмсез, барыгызны шатмын күрүмә. Шуннан да бүген бик зур бәйрәм безнең башкалабыз Уфада. Һәм инде мин дә монда килмәсәм дөрес булмар дип уйладым, хөрмәтле тамашачылар. Минем иҗат юлым төрлечә булды, дуслар. Башлап җибәргәндә дә катлаулы җырлар, җырларсыз калган вакытларымда булды. Менә шул вакытта Зифа апага мөрәҗәгать иткәч, мине өеп үзенең тегермәне аша күп җырлар без аның белән 1 ел эчендә генә бер 5-6 җыр иҗат иткәнбездер. Һәм һаман да шушы җырларыбыз халык күңелендә бер генә дә концерт әле Зифа апаның җырларсыз узганы юк. Зур рәхмәт аңа. Мин инде аның белән бер заманада иҗат итүем белән горурланам һәм шиксез үземне бәхетле итеп саныйм. Рәхмәт сиңа, Зифа апам. Шунда дуслар, менә Зифа апа белән менә 1 минут аралашып алсаң да, яхшы психологка барган кебек. Ул сине кирәк икән урына да утырта, кирәк икән төшенке кайфик булса күтәреп тә куя. Һәм шул ук вакытта сөйләшкәндә дә бер җыр язып та куя. Менә минем репертуарда, мәсәлән, Зифа апаның җырлары елда берәр 2 җыр булса да өстәлеп бара. Һәм менә бер туган абыйыма без туган көненә мин инде Зифа апага мөрәҗәгать иттем дә, абыйга сюрприз итеп, абыйыма дигән җырны алып кайтып бүләк итмәкче булган идем. Авылга кайткач, абый бу җырны инде машинада гына туган көненә 2 көн кала инде авылга кайттым һәм инде абый минем машинага утырганда авыл буйлап рәхәтләнеп йөри икән шушы җырны тыңлап. Мин инде сюрприз ясыйм дип абыйга туган көне беренче тапкыр бу җырны тыңлатам. Бу җырны инде бу яттан белә хәзер. Беренче тапкыр тыңлаган кебек тыңлый. Зифа апа, сиңа бик зур рәхмәт. Бүгенге көнгә кадәр менә тормыштан алынган яратып җырлаган җырларның берсе халык исеменнән дә әйтәсем килә. Нинди генә Рәсәйбезнең милләттәшләребез яшәгән шәһәренә барсак та Зифа апаның җырларын аеруча сорыйлар. Зур рәхмәт. Аңа гомере узын булсын, иҗат тегермәне бер кашан саекмасын. Һәм инде барчабызга да, хөрмәтле тамашачылар, бәхетле гомерләр телисем килә. Бәхетне төрле кеше төрлечә аңлый. Тик шулай да бүген менә шушы минутта, иртәгә түгел, бер секундга түгел, хәзер дуслар, бәхетле итеп яшәүегезне телим. Бәхетле гомерләрдә Зифа Нагаева көе һәм сүзләре. Бәхтле өмірләр тіләп жырлыйм алларызда, матурайрак булсын дөнья безнең барларыбызга. Биек тағлар шишмаган нурланып, яшайыз кадір хөрмәтле өмір буе зурланып. Яшик туган көннәрдә дә, тумаган көннәрдә дә, бәхтле өмерләрдә дә, өмерле бәхетләрдә, бәхетле өмерләрдә, өмерле бәхетләрдә. Səbəb buldu tağda Bibi kanım ormanında jilləklik Vaqdalar birişməsək də dostlaşmaqda güləşdik Yaşıq doğan günlərdə də duman günlərdə də Bəxtli ömürlərdə də ömürlü bəxtlərdə Bəxtli ömürlərdə ömürlü bəxtlərdə Payı bulmasın bir günde biz yaşayan ilerde Bibi tanım etrişkele tübesi Ayrılıp gitip ölen kilesizlik küresi Yaşık doğan günlerde de duman günlerde de Bəxtli ömürlerde de ömürlü bəxetlerde Bəxetli ömürlerde ömürlü bəxetlerde ömürlü bəxetlerde ömürlü
Татарстанның Башқұртстанның халық артисті Ришат Тұхватуллин. Ришат Тұхватуллин. Башқұртстанның атқазанған артисттары, виртуоз гармоншылар, музыканттар, жыршылар, Айдар Алмаз Юнусовлар. Афарин! Алмаз, Айдар Юнусовлар. Афарин! Башқұртстанның атқазанған артисттары Айдар Алмаз Юнусовлар, алқышларыңыз! Айдар Алмаз!
Алмас. Рахмет етегіз. Міне шулай, егіріп кіна. Егізі рахмет. Işanışlı yigitler, talantlı yigitler, Allah'a şükür cemaat, ышанычлы дегеннен, теге өр-яңа самолетқа бит, bütün professorlarını, akademiklarını, konstruktorları, inженерларны кертіп отыртқаннар, ей сұқланып отыралар екен, өр-яңа шундай сауық белән эшләнгән самолет, ул утыргычлары шундай уңайлы, нәкъ шушы Башкортстан концертлар залындагы шикелле. Иң азактан бер иркергән дә хөрмәтле профессорлар, академиклар, сезгә зур итеп рәхмәт. Бу самолетны сез белем биргән, укыткан студентлар төзүде. Сез хәзер беренче тапкыр шушы самолетта ұшып китеп сәяхәт кыласыз дигәч, барсы да куркып чыгып качкан. Bir profesör oturup kalgan, tege mujik kilgende, iptaş profesör, siz işitmediniz мәллә. Bu samolyotni siz bilim birgen studentlar tüzüdü. Hazır birinci tapkır uçup gitesiz digeç, barsı da korkup çıkıp kaçtı. Siz yine oturup kaldınız. İşittim, diye aytadi tege profesör, işittim. Men özüm bilim birgen okutkan studentlarga şanam. Bu samolyot kaka uçup gitu, bu hali kobunmayacakta, diye aytdi. Şuna göre cemaat, bugün bayram sahnasının turunda şanışlı jigitler, şanışlı kızlar, barsı da şanışlı talant iyeleri. Çünkü ul cemaat, kilgen konaklarının barsı da siz yaratkan, biz yaratkan, halk yaratkan, Башкортстан һәм Татарстанның сөйкемле, талантлы кызы Зифа Нагаева конакларын алкышлап каршылыган үзендә сәхнәбез түрендә Татарстанның Башкортстанның халык артисткасы Зифа Нагаева.
Ой, рәхмәт. Ой, рәхмәт, рәхмәт. Яра калганын безгә барга сөйләрсең, яме? Гөлшат Арыслановның иптәше вакыт юк. Туган кайым рәхмәт, апа кайымның кадерле балалары. Ай, рәхмәт Рита кайым, кияүкәебез. Алкышлаган булыгыз, минем туганнар менделәр, йөришеп тауга менгән кебекләр. Эй, Зиләкәемнең бәбиләре. Айгел, рәхмәт килгәнегә стәрле тамаклардан. Ай, рәхмәт туганым. Әйдә. Зифапа, зур рәхмәт. Шундый матур концерт өчен. Әлдә булгансың әле. Йөрәккә кирип, кире чыкмай торган җырларыгыз өчен зур рәхмәт Зифапа. Туган көнегез белән. Минем туган икәнне күреп торайымы? Теле минем кебек. Зифу Нагаеву вручаются золотые люди за профессионализм, отзывчивость, безупречное служение Родине. Вот второй номер здесь Путин идет, Зифу Нагаева 14-е. В прошлом году шикарно вы выступили в Дом актера. 30 января здесь я жду. На мой юбилей, на следующий год. Рәхмәт, Мансур, рәхмәт. Чират, алкышлап торыгыз, шәп итеп китәбез. Ай, кемнәр? Онук, Ручка, Илдар, әйе, янының Илдар Садыков, ничә еллар Идрис Гатин турында ахырда әйтермен дигән идем, безнең менә шын бөтен концерт сагында утырган егетләребезнең берсе, әлеге көндәге минем операторларым вазифасында Илдар була торган, бергә җырладык, җырлыйбыз, яшибез бергә. Афарин, аның оныгы, улы да минем белән бергә эшләгән. Ай, афарин, афарин. Рәхмәт. Күршеләренең балалары, күршесенең баласы. Шундый шәп кешеләр белән яшәп, Лидишка, рәхмәт. Әу. Рәйсәннең Медихатның Халык кайтып китә, син узак уйласын. әнисе. Кайткач, яткач улар белән әллә кемнең энесе ди, лишь бы человек был хороший. Бу нәрсә? Акчамы монда? Хат кынамыны? Мин уйлаганым конверт дип. Рәхмәт. Абау Фидарис. Таныдым бит. Рәхмәт. Борой. Рәхмәт. Ага, Зөһрә беләмени? Әйтмәй кара иптәш, мин сорыйм бит кем белән килдек дип, әйме? Рәхмәт. Әйдә тизрәк. О, Ваисовлар килә, алкышлар тизрәк. Нақып Битхатш. О! Көнем белән сине. Узын гомер. Яратам сине. Юк. Мынчаны әйбәт төзедекме икәү? Да. Төзедек. Мунча керегә килегез, Марсил белән башлаганык. Зифапа, картлык 90-нан гына башлана хәзер. Так что әле эшләргә ярамы? Без сезне нык яратабыз, яме? Живи долго. Мы тебя очень любим. Атасы балалары булмас иде булар. Ваисовлар! Әнигә сәлам. Калганнар өйгә кайткач рәхмәт. Луиза Газизовнага күп сәлам, Нақып Битха куя җавит. Рәхмәт, алкышлар. Дуслар. Ой, рәхәт. Мин инде торам дигән, торайлы кашан шулай икәү торырык әле без. Кем дип уйлыйсыз? Кем? Әнә, бирегез. Буяклар беләләр икән сине. Буяклар. Ришат Тухватуллинның әнисе. Әтисе залда. Менә, ана балконда тагынаграк алкышлыйлар. Кара Ришатка. Ришатның менә рәхәт тыңлап торыйк. Ришатның 80 дип әйтик процент җырлары минем тарафтан язылганнары аның йөрәге аша, әнисе йөрәге аша үтеп, әйе балам, бу синең репертуарга ята дигәне. Үзенең гомере буена мәдәнияткә хезмәте белән, матур җырлары белән дә баласына шундый юл күрсәтеп, халык сөюен яулаган, ул үстергән Розалия Тухватуллинага алкышлар, минем олуг кунагым. Рәхмәт, Айрат, сиңа да сәлам. Әйдә кочаклашабыз. Рәхмәт, Зифапа. Син беләсең мине ничек сине яратам, мин шул хәтлек белән Туймаз районы Карамал-Гөбәй авылыннан ук сине юбилеең белән котларга килдек. Рәхмәт сиңа, шундый матур җырларың өчен, рәхмәт чиста күңелең өчен. Бик яратам. Юбилеең белән тагын бик күп еллар шундый матур җырлар иҗат итеп яшәргә ясын. Алла бирсә, дус булып бер-беребезне якын итеп, күрешеп яшәргә ясын. Хәзер җавит.
Күптән түгел дип әйтегенде яшын әйтмейбез, біз бит кызлар кебек әле Розалия белә. Ул миннән күпкә яш булса да юбилей үтте. Мине махсус кунак итеп чакырды Ришат Тухватов. Ләкин әйтте, әнигә чыгышың белән килеп чыкканчы теге утырган президиумда гына сине күрергә тиеш күренмә диде. Киттем Карамалы Гөбәйгә Розалияны котларга. Карамалы Гөбәй авылында мусорка янында 1 сәгатьтән артык мине кашан чакырып кертерләр икән дип көтеп утырдым. Мусорка янына машиналар килеп туктады. Уберите, пожалуйста, свою машину, что вы здесь застряли, диләр. Кабинада Зифа Нагаева утыра дип уйламый бит инде Карамалы Гөбәй халкы. Түгәләр дә китәләр безнең алдан. Уф, алла, кашан чакырырлар микән, мин әйтәм. Шулай иттереп, бу шаяру гына, ләкин сюрприз, аның иң сюрпризы Ришаттан сорыйм. Ришат мәйтәм, чиратта мин көтеп утырганмындыр инде, әниеңне әллә күпме сәнгать әһелләре котларга килгәннәрдер инде дигәч, Ришат үзе соңрак килеп кереп, Казаннардан кайтып егетләр белән нәрсә, Зифа апа, син 15 артистны алыштырасың, әнигә бүтән кеше кирәкмәде, син генә кирәк булдың диде. Рәхмәт. Минем җырларымны күңелең белән кабул итеп, Ришат белән бергә бер дулкында булганыбызга, Айрат белән тигезлектә яшәргә күрсәтәсем килде сезгә. Кем үстергән? Ришат Тухватуллинны. Рәхмәт. Рәхмәт, дуслар. Инде дә менә сез күтәрмәгән күтәрелми инде ул. Сез күтәргән күтәрелә. Ул сез күтәргән халык күтәргән икән, әни йөрәгенә түземлек кирәк шатлыктан. Шатлыктан рәхәт кичеп торырга. Чираттагы җырымны тәкъдим итәм. Авыл белән хушлаштым дип әйттем инде. Теге хәзер күңелсезлекләргә бик көйләнмәсәк тә бу җирдә азрак әйтеп үтәсем килә. Олыгайгач бит сагынулар икенче була башлый. Зират белән безнең авыл арасы, әнинең туган авылы элек 4 тояк иде, аннан яңа юлдаш булды, аннан яңа Итекей, минең километр ярым ара гына иске Итекей нишләптер без гомеремнең күлләре дип Хәния җырлады, аңа тарихны актарып чыгардылар да иске Итекей дип исем куштылар. Какой-то дип әйтим инде, Итекей бабаймы килеп утырган булган ди инде кайчандыр әйме. Шулай гаиләнде. Зиратка бардым да бик авырып торган чагым иде. Мин бит гел булай гына, мин дә сезнең кебек бит. Авырган вакытлар, бик авыр вакыт бардым Зиратка. Әнинең шүбен утыйм. Кыйла инде яшем. Кыйла кабергә. Ярдәм итмисең, ярдәмеңне бир инде әзрәк. Әле миңа иртә сезнең янга барырга. Ник син әзрәк кенә, шак кына аңлатмыйсыз миңа, азрак кына җиңел булып китәр иде дип кайтып киләм. Теге километр ярымда мин кайттым да елап киттем, син дә кайта әле дип үскән чырдашларыма, авылдашларыма китәсемне белеп, сатасыбызны беләйек инде ине, хушлашу җыры да булгандыр. Калганын сөйләп тормыйм. Шул тәңгәлдә үзем салган йорт янына килеп җиткәнче кушымтасы бар иде бу җырның. Һәм инде мин аны аз гына читкәрәк китеп җырлармын сезнең игътибарыгызга. Минем кичкенә чакларым, яшьлегем экранда пәйдә булыр, дуслар. Бергә кайтыйк. Кайдан без дисәк, biz авылдан килеп шәһәрләрне данлаган кызлар һәм егетләр. Шулай бит. Сагынам бала чагымны. Әтәш кышкырганга сискәнеп уяндым. Авылдамын икән төшендек торам. Барда искә төште юрган асларында. Кичкенә чактагы кебек авызым ерам. Безнең бала чаклар инде бик ераклар. Син дә шулай сагынасыңмы, дустым, әйт әле. Яшьлегем ягына, авылым урамына. Мин кайттым да елап килдем, син дә кайт әле.
без итәгедән. Әнә минем мәктәп яшем, студент чакларым. Тәүге тапкыр зур тормышка китеп атлавым. Безнең бала чаклар инде бик ераклар. Синдән шулай сагынасыңмы, дустым, әйт әле. Яшьлегем ягына, авылым урамына. Мин кайттым да елап килдем, син дә кайт әле. Мин кайттым да елап килдем, син дә кайт әле. Гармоннарны телеп кеше уйнатып җырлап. Йөрдем урамнарым буйлап, барысын уйлап. Китәсем килми, китәмен йөрәгем сызлап. Бала чагым зата бара, кул яулык булган. Безнең бала чаклар инде бик ераклар. Синдән шулай сагынасыңмы, дустым, әйт әле. Яшьлегем ягына, авылым урамына. Мин кайттым да елап килдем, син дә кайт әле. Яшьлегем ягына, авылым урамына. Мин кайттым да елап килдем, син дә кайт әле. Мин кайттым да елап килдем, син дә кайт әле. Ой, рахмәт, рахмәт. Туганнарым, шәбрәк атлыйбыз. Әкрен әйттем бу җыр белә буларны. Рахмәт, туганым, рахмәт. Рахмәт, рахмәт. Рахмәт, рахмәт. Абый белә бер кочаклашыйк та. Рахмәт, хатавый. Рахмәт. Конверт бирде, монсында точно акча бар. Җавит, Казанга кайтмасын инде мондыйлары. Рахмәт, абый. Рахмәт. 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 Баба, юбилейң белән. Рахмәт, бергә җырлашып яшик. Алкышлар балачакка, яшьлеккә. Минем өчен генә түгел, сезнең өчен дә. Аннары билетлар дигәндә балконга карыйм да. Балкон дип өйрәнгәнбез бит инде без. Балконны теге нинди балкон теге. Менә Министрлы Тамакта шәһәрдә 5 этажлы йортта беренче тапкыр балкон күргән, минем өчен шул балкон. Хәзер теге минем Аллага шөкер концертка беренче тапкыр йолдызлар кемнәр икәнен яздым, язмыйдыр идем. Һәм беренче тапкыр үзем билет сатмадым. Беләсезме, ничек рәхәт булды. Беләсезме, ничек үземне кадерләдем, җыр өстендә генә уйландым. Шулай да эше күбәйгән икәнен. Һәм шунда кайбер үземнең танышлар бар бит. Анда бит билетларың биткән икән, балконда гына урын калган диләр. Балконнар, сәлам! Сез беләсезме, нинди урында утырасыз? Электеге патшалар царь заманында вельможный урыннар булган бит. Оперный театрда теге югары дәрәҗәдәге шәхесләр генә монда җирдә утыралар. Партерлар үпкәләмәгез. Шуңа күрә үзегезнең кайда утырганыгызны концерт залы, дәүләт концерт залы бу. Монда балкон түгел, менә шундый балкон. Балконнарга бер алкышлыйк әле. Афарин.
Hürmetli dostlar, bir şeşegim attı, bir şeşegim kıydı. Kıygan şeşeklerim kabat atmaz indi. İdil suları da yoğup gitken gümür, küpmü sağınsan da kiri kaytmaz indi. Delillep durmayım, jırın gına jırlayım. Minim dulkında sizde idil suları. Dostlarıma, biri de pek yakın dostlarım, tuğanlarım. Rahmet sizge. Kabatlanmaz. Legendar Zifa Nagayeva. Oy aferin güzel, rahmet. Rahmet. Atiye'nin selam. Rahmet dostlar. Kim onda jehatrek? O Şeyh Nur'un apası kile irge yorayım desen karşı alırga kirek matur itip. Apabız, yaratkan apabız, Gülşir apa rahmet zor itip. İsenlik, sağlıkta birge yaşarga. Yaray ba. Ул безгә дуслар әйтә, дружно яшәгез дип.
татарча гына көчле булмас дип уйлый, урысча әйтә, дружно яшәгез ди. Рәхмәт. Исән сау булайык, бергә яшәйек. Амин. Ана шулай. Исән сау. Киленне күңелен күрергә килергә инде. Миякәдән килгән киленнең күңелен күрергә. Рәхмәт Гөлчирә апа, барлык Рәхмәт. туганнарга сәлам. Бик зур Кәйфләр рәхмәт. әйбәтме? Әйбәт, Зифа. Яхшымы? Афарин! Сәхнәне калдырам зур кинәнештә. Җавид Шакировка һәм әйтеп бетмәгән җылы сүземне әйтәсем килә. Кичәле, бүгенле шундый зыялы, матур халыкны туплаган VIP Art компаниясына, продюсерлык үзәгенә, Павел Александровичка һәм аның кул астында эшләгән хезмәттәрләргә туган телгә олуг рәхмәтләр, алкышлар. VIP Art. Хоп! Татарстанның Башкортстаны халык артисткасы Зифа Нагаева. Бик зур рәхмәт, Зифа. Хөрмәтле дуслар, алкышлап каршылыйк сәхнәбез түрендә. Шулай ук Зифа Нагаеваның җырларын яратып башкаручы яшь талантлы егетләребезнең берсе Валерий Назаров. Точно. Валерий Назаров. Оныттым. Хәерле кич. Я тавышын ачалы. Яратышып яшәү бәхет. Тормышта бик җиңел түгел, табу үзең ишенне. Аббау мәхәббәтсез диләр, яратмаган кешене. Яратышып яшәү бәхет, яшәмәгез яратмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Балыксыз җирдә кысылада, балык булып күренә. Очраклы кавышудан күпме кеше үкенә. Һәр сарыда алтын түгел, һәр ялтыр көмеш түгел. Кемнәндер калган ярлар күп, бәхеттән өлеш түгел. Яратышып яшәү бәхет, яшәмәгез яратмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Бере уңга карап йоклый, бере сул якка карап. Бар мендерләр, зар мендерләр, ике йөрәктә газап. Сөймәгәннәр белән түгел, сөеп өзелсен үзәк. Мендәреңә иптәш түгел, җаныңа иптәш кирәк. Яратышып яшәү бәхет, яшәмәгез яратмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Валерий Назаров. Валерий, молодец. Спасибо тебе. Рахмат. Назаров Валерий. Мәңгі ұнытмайым мен сенің фамилияңнан. Назаров. Шакиров. Рахмат. Мені болай да білелер. Нык кына білсінлер. Назаров. Хатыр нашарланды. Пандемиядан шулай қалды. Пандемия, ковидтан соң.
Mine biresini unutam, alasın unutmayayım. Tege bir hatın pazar bülap gidip barayken bit nersegine satmıyorlar indi. Ol alma, ol gırışı, ol apilsin, ol mandarini, ol kivi. İn azakta bir kartkına abzı alma tüşleri satıp durayken. Tege apa kilgende, iyi babay alma tüşleri satasız iken oturtırga alalar bunu. Sartavay alma kaçmerle. Yok balakayım aşarga alalar. Gitin de aşarga kim alsın inanın ne faydası var. Ey balakayım alma tüşü ol hatırını yakşırta. Başını işlete. Aldıysın sen satar işine. Yok sen balakayım behasleşme. Ilık şunu tınla. Mine başta alıp kara. Oşap kara, andan eytirsin, köp mü tıra, 2900 tönke. Kıymet bit babay, balakayım behasleşme, al, oşap kara, andan eytirsin. Jelligine 300 tönkesin tülegende, 23 tuk almat üçün, ağzına kabıp şeyine jutup 5 minut basıp durganda, Kitalın indi faydası bulsun indi manın. Men luçu 300 tönköge 5 kilo alma aladırım degeç. Gördün mü balakayım? Başın işli başladı deyip eytedi. Allah'a şükür cemaat. Mene bu artistni, mene hatırım naşar bolsa da men bu artistni birnindi yalgışmışa, isimim bir kim bilen de bu tamışı sahneye çıkaram. Çünkü onun isiminde barıtık benim halal şifitim bilen birgine harifke özgeriş var. Anlagansızdır kim turunda söz barganın alkışlap karşılayık. Talantlı kız, Tataristan konağı alkışlay başlağız. Özünün motor jırları bilen tamaşaçılarını suyundurup yaşauşu Zülfira Mirzayanova Dres alkışlap karşılayalım. Cavit abi rahmet. Hayırlı ki şubat. Hayırlı ki Zifana kaybın icadın yaratıcılar. Rahatlanıp şunlarımızı buraya gidelim sizge. Kimi yazmışı kimi nerede kimi nerede. Yaratkanlar günlerge yar günlerge. Bəxti bir dolu dinler bulsan dinlerge. Yaşa kadri ışanışla iyi nerede. Ülkenin ışkanı jilge ışkanı jillerge. Işsız pisler jilge ışkanı jillerge. Dayanmağız ışanışsız jillerge. Dayanığız ışanışlı inlerge. Ülkenin ışkanı jilge ışkanı jillerge. Işsız pisler jilge ışkanı jillerge. Dayanmaz ışanışsız jillerge. Dayanınız ışanışlı iğnerge. Tuğan bulsa şunu bulsun tuğanım. Tuğanılıktan bir de duymi durganım. Yeneş bulsun tübende de ürde de. Yaşa kadri ışanışlı iğnerge. Ülken kışkanı jilge ışkanı jillerge. Işsız pisler jilge ışkanı jillerge. Dayanmaz ışanışlı jillerge. Dayanığız ışanışlı yerlerge. Yanlarınıza bir diğer yigitler otura. Yigitlerimiz yapıl şabiğale. Dost bulmasın sözdegine sözlerde. Alda birini arda birini silerge. Dostlar bulsa şunu bulsun dostlarım. Yüreğinde vurun bulsun sirlerge. Ülken kışkanı jilge ışkanı jillerge. Işsız pisler jilge ışkanı jillerge. Dayanmaz ışanışsız jillerge. Dayanığız ışanışlı iğnerge. Baylığı şajillerge jillerge. Akşa ışa jillerge jillerge. Dayanmaz ışanışsız jillerge. Dayanığız ışanışlı iğnerge. Dayanmaz
Татар моңы конкурсы җиңүчесе, Рәшид Вагапов фестивале лауреаты Зөлфирә Шайдуллина Мирзаянова. Алланың рәхмәтләре яусын. Әссәламу алейкум, хәерле матур кичләр, хөрмәтле Башкортстанлылар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстаннан, Казан каласыннан ялкынлы кайнар сәламләр белән яз җиленә утырып Зифа Нагаеваны, легендар җырчы композиторны котларга, тәбрикләргә килдек. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисткасы Зифа Нагаеваны биргә чакырабыз. Идегез Шоугыр килеп! Алтын юбилей иясе Зифа ханым, сезгә бүләкләрне сайлаганда бик җиңелләрдән булмады. Бу дөньяда bütün матурлыкларга ирешкән, bütün бөеклекләргә ирешкән, bütün нәрсәсе булган кешегә бүләкләрне сайлау да, алу да бер дә җиңелләрдән түгел. Язның беренче көне. Бүген Татарстанда Татарстанның рәисе Рөстәм Нургалиевич Миннихановның туган көнен бәйрәм итсәләр, монда Башкортстанда Зифа Нагаеваның туган көнен бәйрәм итәләр. Шагыштыру, Зифа апа күрәсеңме ничек? Татарстан рәисе белән шагыштыралар синең бәйрәмеңне, субханаллах. Һәм бу кәрзиндәге чәчкәләр нәкъ синең күңелеңдәге яз гөлләре шикелле. Монда умырзая, монда яз көне иң тәмле, хуш исле чәчәкләр шикелле синең дә күңелең менә шу матур-матур җырларга үрелеп, матур-матур чәчкәләргә үрелеп, безгә дә киләсе буынга да Аллаһы буйырса, рәхәт матур җырлар насип итсен әйбит җырларга. Алла берсе. Зур рәхмәт сиңа, Зифа ханым. Минем үземнең туган көннәр арасында иң истә калган теләк 10 яшымда булган иде. Күрше малай керде дә 10 яшьтә. Брат туган көнең котлы булсын, тагын шуны хәтер яшә дигән иде. Анда бер дә урынлы булмады ул. Бүген урынлы булыр микән Зифа Нагаевага? Тагын шуның кадәр яшә, илебезгә, халкыбызга хезмәт куеп яшә дип әйтергә. Ай рәхмәт. Беренчедән шул хәтта дулкынландым. Артистларым үпкәләргә дә мөмкиннәр. Беребезгә чыгасың, беребезгә чыкмый. Алар бит бүлмәгә тигендә күпме бүләк ташыйлар. Икенчесе, мин уйладым, син бу умырзаяларны Рөстәм Нургали җибәргән дип уйладым. Шаярам әлбәттә. Мин уйлыйм, сәхнәне балкыта торган тембр, тавыш ике кешедә бер үпкәләтәсем килми, бер кемне дә башкорт телендә, татар телендәге алып баручылары да берсе Җавит Шакиров, берсе Алмаз Мирзаянов. 80 яшым тулганда бөтенне Коръән ашына гына калмасам, Җавит белән рәхәт кенә кичеп, лыгырдап чәй эчеп утырабыз да, Алмаз Мирзаянов bütün булган шарамны алып барыр дип ышанып каласы килә. Хорым амин дип әйтеп куйсагыз. Эй, Җавит абый. Бу бүләкне Рөстәм Нургалиевичтән дә bütün Татарстан халкы исеменнән матур җырларыгыз өчен дип кабул итегез. Күңел нигә дулкынлана дисәм, бүген синең юбилеең икән. Син туган көн 18 ел элек бүгенгедәй матур булды микән? Иртә таңнан бәби чәе тотып кирде микән сезгә күрше күлән? Бәхетле бул дип әнкәең сөйләшкәндер нәни кызы белән. Җырлый сиңа моңлы көйләр бишекләргә салып тибрәткәндер. Бишектән үк яшәү серләренең кирәкләрен генә өйрәткәндер. Ул чаклардан күпме сулар аккан? Якыннарың янәшәңдә икән. Әткәй фатихасы белән яшәп, кай арада шушы яшең җиткән. Котлыйбыз сезне. Алмаз белән Зөлфирә минем төрле моңдарьялары аша юллары үзләре генә салынган сукмак. Бер карасаң алар шушы чәчәк умырзая кебек, бер карасаң зәңгәр чәчәк, бер карасаң сары чәчәк. Түтәлемдәге, күңелем түтәлендәге bütün гөлләремә тәңгәл булган тавышлы Зөлфирә һәм алыштыргысыз шундый матур, моңлы тавышлы алып баручы гына түгел, популяр җырлары белән дә данлы булган Мирзаянов Алмаз. Мирзаяновларга Зөлфирә Алмаз, Зөлфирәгә алкышлар һәм рәхмәт. Рәхмәт Зифа апа. Рәхмәт Зифа апа. Моны үзем алып чыгып бирәм хәзер. Авыр ул, бирмим. Авыр. Зифа апа. Без инде бер-беребезне макташтык. Бирми әллә. Бирәм. Җырны гына әйтик. Җырны әйтеп аңлатып. Зифа апа ул бик уникаль шәхес. Ул менә аны Ришат Хватуллин да бик әйбәт әйтте. Ул кай вакытта күккә дә чыя, урынга да утырта. Шул арада җырын да язып бирә. Менә безнең киләсе җыр. Без Умырзай дигән җыр көтәбез инде сездән Зифа апа. Юкка гына алып килмәдек, шүлмәгә белән бергә Умырзай чәчәген. Күптән түгел, 1 ел элек
Limon çeşegi, benim әни limon üstüre. Şol limon yanında video kırttım internetқа, ikinci günge Zifapadan jır kelip düştü. Әнкей limonları degen әлі jır yok deyip. Әлі stories'te әнкей limonu degen jır bir de yok bit әлі degen idim. Kim birinci yasa deyip ettim әлі мен енді. Gün akşamlık ansın unutkanmın iken. Lakin Zifapa birinçilerden birinci her vakitte da. Bu jır bugün birinci tapkır başkarıla. Hatta repetitsiyada da ahırına haddik jırlap çıgalmağını. Sözleri ganamatına otur küyün eytesi de yok. Jırlauşысы şoşı Umırzaya şeşkeleri şekilli. Aldan maktap koyam. Baydan nık barşılanı kolkanlarına Zülfire Mirzayanova. Kabul etip alığız. Rahmet. Terezege qarayım desem limon tiydi tübeme Enekey teres tübün limon yemli şuna kurede Enkey limon üzer jelbi nigolar düzesin Limon üzer şunu sepala ömürler zulmesin Limon üzer şunu sepala ömürler zulmesin Dilimlep limonu kaptırar Aşıyken bittiydi Limon aşı tügeli bağlam Şekerge üredi. Limon aşı tügeli bağlam Saraşı sağış aşı Bala kaygısı bilmesin Bala kaygısı aşı Enkey oyga kaldı minde Sarı limonga qara Enkey yüzü balasın uyular Min öz balamны uyular Kışten eşke limon birdi Qaytıp gider yollarga Yolu boyuna qarap qaytap Enkeyim limonlarına Yolu boyuna qarap qaytap Enkeyli limonlarga Bütün ağrılardan deva Enkeyim limonlarım Devalardan artık deva Enkey yüzün bulgadı Limon aşı tügeli balam Saraşı sağış aşı Bala kaygısı bilmesin Bala kaygısı aşı Bala kaygısı bilmesin Bala kaygısı aşı Bala kaygısı bilmesin Bala kaygısı aşı Zülfire Şaydullina Mirzayanova. Rahmet. Almaz Mirzayanov. Javit Shakirov. Rahmat. 5 yıl birge. Ni шагу налево, направо кругом и домой. Шулай бит жамағаттың жабылғаш түрлі қалалар бұлайын yoldan келгендер бит. Көріп тұрасыз, yollarını, теге yol дегеннен bir машинаны тоқтатқан бит bir гаишник. Келгенде водителіне айтайкен, мені мұнда күні бойына басып тұрам yol шатында. Сіз бірден бір водитель, шушы
перекресткта, юл шатында юл йөрү кагыйдәләрен бозмыйча узып киттегез. Мин сезгә хөрмәт йөзеннән штраф салмыйм. Мин сезгә үзем 5000 тәңкә акча бүләк итәм дигәч, теге ир водитель рәхмәт, мин моңа права сатып алырмын инде дип әйтә. Шул вакыт кабинадан хатыны кычкыра икән, иптәш полицейский, сез аны тыңламагыз, исерек баштан нәрсә сөйләгәнен белми ул дип әйтә. Шул вакыт машинаның арткы сидинесендә утырган көшче телгә килеп, әйттем кияү, урланган машина белән җырак китә алмыйсың дип әйтте. Бик рәхмәт дуслар, әле ишетәсегез, күрәселәрегез алда. Алкышлап каршылык талантлы кыз, сез яраткан Башкортстанның атказанган артисткасы Флорида Исмагилова сәхнәбез түрендә. Yaratışıp tamşıda siymegen Şittir yar bilen İştesinmi qabat Yaslar qaytır tüslü Qabat dağar tüslü Sularda Bir kiler biz kebik Bir bizde qalgan Yürek dibişlerin Sağınıp tınılarga Anahtarman günü bugün tügel şoğuna iştesin men dimen yok işitme mine yok tınlama mine bu bit şargına yok tınlama işitme bu bit şargına şargına
Башқұртстанның атқазанған артисткасы Флорида Исмагилова. Мен рәхмәтләр яусын дускайларым, Зифа дустым белән дуслыгыбызга ширек гасырдан күбрәк. Җыр безне дуслаштырды. Җыр шушы изге сәхнәләрдән җибәрми һаманда. Аллага шөкер, әлхәмдүлиллах. Җыр тезләнгән вакытта да аякка куя икән. Бер нигә карамай шушы изге сәхнәләрдә гомеребез узып бара. Һәм инде шулай дәвам итсен. Сезләргә мең рәхмәтләр кабатлап әйтәм. Флорида Исмагилова. Бик зур рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт. Чыннан да бүгенге вазгыять бер-беребезне дә битараф калдырмый торгандыр. Чыннан да безнең инде җәмәгать иртәгә көнебез нәрсә белән тамамланасын, беребез дә белми. Барыгызга да мәгълүм. Чыннан да Украина кырларында Башкортстан, Татарстан дигетләре безнең илебезнең тынычлыгы өчен сугышта. Күпләре инде батырларча һәлак булганнары да бар. Әмма дә ләкин нәрсә генә әйтәсе килә. Сугышлар бетеп, егетләребез, ир балаларыбыз әтиләрен, әниләрен сөендереп, хәләл җефетләрен, балаларын сөендереп, туган якларына исән сау кайтсыннар иде. Хәзер яңгыраячак җырның туу тарихы үзенчәлекле. Чөнки бу җырның исеме соңгы фото дип атала. Зифа Нагаева шушы фоторәсемгә карап бу җырны иҗат итә. Һәм аның башкаручысы да бер туган абыйсы яу кырларында батырларча һәлак булган Гөлсинә Мөхәммәдиева башкара. Сәхнәдә Гөлсинә Мөхәммәдиева. Фото хәрби киемдәрдә Янды да һуңгы карашым Юаталмай бәйләй алмай беркем Һине югалтуның яраһын Алды, һөйләшмәгән сердәр калды Алды, утыртмаган агас калды Янды, яшәлмәгән гомер янды Бар хыялдар янды, янды Бергә үскән туган яктар бергә Югреп үткән бала сактар бергә Юйылмастар хәтеремдән бердә Уйылмастар уйдарымдан бердә Алды, һөйләшмәгән сердәр калды Алды, утыртмаган агас калды Янды, яшәлмәгән гомер янды Бар хыялдар янды Алды, һөйләшмәгән сердәр калды Алды, утыртмаган агас калды Янды, яшәлмәгән гомер янды Бар хыялдар янды, янды Ил рәхмәте яткан тупрагыңа Орлык булып төшер гөлдәр үсер Гөл тибрәтеп кабрең өстәрендә Агны уйыры булып елдәр итсер Алды, һөйләшмәгән сердәр калды Алды, утыртмаган агас калды Янды, яшәлмәгән гомер янды Бар хыялдар янды Алды, һөйләшмәгән сердәр калды
Башкортстанның атказанган артисткасы Гүлсинә Мөхәммәдиева. Әммәдән ләкин хөрмәтле тормыш дәвам итә. Нишлисең? Шулай бит. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак артистларыбыз, алар көтеп алынган, сез яраткан халык артистлары. Тагында кәефегезне күтәрерләр, чөнки Зифа Нагаеваның иҗатташ дуслары, гаилә дуслары инде ничә еллар аралашып бергә яшиләр, бергә иҗат итәләр. Сез яраткан, халык җырчылары Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Зөфәр Билалов. Татарстан. Hayırlı iş. Başkıstan Ufa, Zifa. Bayram bile. Jubileyin başın gününde. Yaşılısın duymasa açılmay güller. Aynımda yıldızı barına yaktırar günler. Birimiz düşüne birimiz gire, birge var biricikire. Dünyaların işikine ağır bulunmasın. Var kanatların sınmasın, ömürler zaya uzmasın. Erkekler barıp barılarına ömür yurasın. Arasızlığın akışlarda bir yağır almay. Yıllarda bir iki yarısız yılga bulamay. Şöyle birimiz girek, birge var bir yere. Dünyaların işikine ağır bulunmasın. Var kanatların sınmasın, ömürler zaya uzmasın. Erkekler var barılarına ömür yurasın. Şartları varlığını gidip dursun İyiz varlığı Birimiz işine birimiz sire Birine var bir şiire Dünyalar işikine ağır bulmasın Var kanatların sınmasın Ömürler zaya olmasın Erkekler var barılarına ömür yurasın Neydeniz birgeler? Var kanatların sınmasın Ömürler zaya olmasın Erkekler var barılarına ömür yurasın Erkekler var barılarına ömür yurasın ömür yurasın ömür yurasın Зур рәхмәт, барыгызга да хәерле кичләр. Безнең халкыбыз талантлы да, безнең халыкларыбыз бөек тә. Ә менә бүген Башкортстанда шушы талантлы халыкның бер бертеге булган алтыныбыз Зифа апаның алтын юбилеен үткәрәбез. Әйе, ул үзе дә алтын, аның җырлары да алтын, шулай бит. Иҗади уңышлар һәм әлбәттә
халқыбызның шушындай талантлы уллары, кызлары алда да безнең туып кына торсын, алар сөендерсеннәр, һәм әлбәттә безгә дә аларның җырларын җырларга насыйп итсен, ә сезгә рәхәтләнеп тыңларга насыйп итсен. Зәйнәп Фәрхетдинова, Зөфәр Билалов. Рәхмәт, дусларым. Ничек кенә булсын, инде күңелләр алар бер кемдә дә, бер кайчанда үзгәрми кебек. Үзгәрмәйе. Команда 17-дә. Команда 18-дә. Üç günlük bu dünya ömrünü kim bilir? Elle küpmü elle sende. Günde uçup durgan günler bir gerikten gene yemler. Işıkları bir kübeyle bilmez. Küskülerine karamazsan öğrenmey. Günlerin jirinde yüreğim sekizde. Ömür ükenliği sizde. Günlerin jirinde yüreğim sekizde. Ömür ükenliği sizde. Küpmü kuşlar uçtu, uçtu gözlerinde. Küpmü kuşlar koydu yazları. Küpmü kurdegan, onun şeylerinde. Taşlarında yağan karları. Şehir şıkları bir kübeydi bilmez. Küsküllerine karamazsan öğrenmey. Küngelin jirinde, yüreğim sekizde. Ömür ükenliği sizilmey. Küngelin jirinde, yüreğim sekizde. Ömür ükenliği sizilmey. Ağır, ağır kıyılmadan şatlıkları arkan bilmedi. Durmuş rəxətində, sağlıqlı bəxətində yaşayanda şulay birgə. Şehir şıkları bir kübeydi bilmədiz. Gözgüllərə qaramazsan öyrənmey. Küngəlin jirində, yüreğim sekizdə. Ömür ükenliği sizilmey. Küngəlin jirində, yüreğim sekizdə. Ömür ükenliği sizilmey. Yaşlık demek yaşlık, yaşlık geri koyutmaz. Yaşlık bulsun uylarımızda. Babatlansın barınıkları da. Kızlarımız, sularımızda. Şehir şıkları bir kübeydi bilmez. Küsküllerine karamazsan öğrenmey. Küngəlin jirinde, yüreğim sekizde. Ömür ükenliği sizilmey. Küngəlin jirinde, yüreğim sekizde. Ömür ükenliği sizilmey. Küngəlin jirinde, yüreğim sekizde. Ömür ükenliği sizilmey. Ömür ükenliği sizilmey. Tataristan'ın halk artistkası Zeynep Fərxetdinova. İlnur Nurgazizov. Diler bilen güzel hem Javit Shakirov. Shakirov. Zeynep Fərxetdinova. İsen sağ olunuz. Sen sağ olağız, rahmet. Uçraşırga nasip bulsun. Amin. İsen sağ qaytып жетегіз, барысы да yolға шығалар жамағат, шулай енді. Дайым Аллах исен сау ерге yazsın, шулай бет.
Мен әлі шығамда бір тоқтайым, бір кірем, бір тоқтайым, қоя бараға да білмейм. Теге бір мужик урамнан кетіп бара екен. Кинет кіне үстен бір тауыш тоқтағыз. Қарай, нәрсе болды екен деп. Әгер де сіз қадір бір адым атласағыз, сіздің башығызға кирпич түшешек. Тұра басып, 1 метр қала қаршысына кирпич келіп түшкен. Тағын кеткен, жолын давам еткен. Біраздан тағын нендедер тауыш тоқтағыз. Қадір бір адам атласағыз, сізді машина бәріп кетешек. Басып тұра, шул заман жамағат, зор тезлікті бір бұрылышта машина келіп шыққан, тіреліп ұзып кеткен. Ей Алла қайым, ей Алла қайым. Аптырағаштығы ер, сен кім? Деп айта екен. Мен сені сақлай тұрған фәріштәң. Олай білғаш, сен мен үйленгенде қайда болдың сыңсың деп айтады. Hürmetli dostlar, alkışlap karşılayık әлі. Tağında bir talantlı kızımız bugünkü Beyram Юбилей сахнасының turunda alkışlar talantlı, ungan başkarışımızga Güzel Dinekeyeva özünün yaratkan matur Zifa icad etken jırı bilen. Avulni yaratqanı qız min, yaşıl şiremli jirine. Gürlep qaz bepkelerday, jırlap qaz etkelerday, eniyim üskemilini. Gürlep qaz bepkelerday, jırlap qaz etkelerday, rahatda üskemilini. Qaz bepkeleri ardından, menim bepkemi yügüre. Balaşaqda yalan dedi, bepke quvop yürgenlerine islerime düşüre. Eniyimnin balaşaqda bepke quvop yürgenlerin islerine düşürem. Mine küzetken küzlerden göz yaşları görüne. Baxtli bulsun balam deb meni üstürgenenin küzekleri üzüle. Baxtli bulsun balam deb üstürgen sabıqayım deb küzeklerim üzüle. Baxtli balaşaqlarım, baxtli bepkelerim, onlarını da eniyim kibik yarata etkeleri de yarata bepkelerim. Onlarını da menim kibik yarata etkeleri de yarata bepkelerim. Qaz bepkeleri ardından menim bepkemi yügüre. Balaşaqda yalan dedi, bepke quvop yürgenlerini islerime düşüre. Eniyimnin balaşaqda bepke quvop yürgenlerin islerine düşürem. Meni küzetken küzlerden göz yaşları görüne. Baxtli bulsun balam deb meni üstürgenenin küzekleri üzüle. Baxtli bulsun balam deb üstürgen sabıqayım deb küzeklerim üzüle. Yurt qazları avılı yemi, мұңлы қазлар тауышы. Қалыр инде балашақлар, рәхәтләрдән сабый шақлар, ғүмірләрнең қағышы. Бәхетле балашақларым, рәхәттә үскен шақларым, алда ғүмір ағышы. Қаз бәпкәләре артыннан, менің бәпкәм йөгерә. Балашақта ялан тәби, бәпкә қуып йөргәннәрне исләремә төшерә. Әниемнең балашақта бәпкә қуып йөргәннәрне
Güzel Dinikiyeva. Ay rahmet. Akadir bik dolqınlanıp, bik şatlanıp hem gururlanıp sahne üstüne özümün en yaratkan kişimni çakıram. Zatlı hanım, muңlı hanım, talantlı hanım. Hem indi hürmetli dostlar, iki respublikanın halk artistkisi, Şakmağış kızı Zülfiye Şakirova. Hayırlı kez balalar, yokdaşlarım, yaşlık şehrim, tegeri turmuş orbabız. Отырғанбыз да кеткенбіз, бойтақ yollar өткенбіз, яшьлеген ишікте өткен бияр шоққа жеткенбіз, көтермәсні көтергенбіз, көтелмәсні өткенбіз, бір-бірімізге шул қадірлі тірек болған екенбіз. Тегері орбабыз, тұрмыш бойлап барабыз, күйсек бірге киеміз, янсақ бірге янабыз. Тегері орбабыз, тұрмыш бойлап барабыз, арбабызның байлығы, сенің барлық, менің барлық, бір-біріміздің барлығы. Өттік тегіс юлларны да, өттік кәлтәсінде, жеңіл болды сен болғанға тұрмыш делбегәсінде. Арбаның күйсіз шағы бар, күйсіз шағы дүнияның, бір жылы қарашың жете, бір жылы сөзім жаным. Тегері арбабыз, тұрмыш бойлап барабыз, күйсек бірге киеміз, янсақ бірге янабыз. Тегері арбабыз, тұрмыш бойлап барабыз, арбабызның байлығы, сенің барлық, менің барлық, бір-біріміздің барлығы. Тура келді күр өтәрге, жаяу төшіп атларға, туғаннар жан дуслар болды дүния ауыр шақтарда. Балалар зор шатлығыбыз шул тұрмыш арбасында, қадірлі егі ғұмірнің баламның баласы да. Тегері арбабыз, тұрмыш бойлап барабыз, күйсек бірге киеміз, янсақ бірге янабыз. Тегері арбабыз, тұрмыш бойлап барабыз, арбабызның байлығы, сенің барлық, менің барлық, бір-біріміздің барлығы. Арбабызның байлығы, сенің барлық, менің барлық, бір-біріміздің барлығы. Сенің барлық, менің барлық, бір-біріміздің барлығы, бір-біріміздің барлығы. Тегері тұрмыш арбабыз, тегері тұрмыш арбабыз, тұрмыш арбабыз. Zülfiye Şakirova, Cavit Şakirov, irli Һәм қатынны инде бүгенге 59 кичәне yıl бірге. алып баручы һәм алып кайтучы, шулай ук сине берәү дә әйтмәгәндер әле җаныкаем. Миннән башка берәү дә сине матур итеп әйтә дә белмәс. Менә хәзер шулай җитәкләшеп кенә йөрергә калдык. Жетекләшне Менә- сені қолдан ышқындырсан, қадір бірәр магазинға кіріп, бірәр норковый шуба алып шығасың бітсен. Менә Зифа Нагаева сүзләре һәм кинә. Рәхмәт сиңа. Зülfiye, sen Zifa'nı analgin dedin mi? Әйе. Ama men Livamitsetinin dalay bulgaç. Рәхмәт сиңа. Rahmat сиңа Zülfiye kay. Rahmat Zifa, rahmat tamaşaçılar.
итеп. Иң зур хисләр бер-береңә хөрмәт икән. Яратудан үстен итеп хөрмәт итәм. Каршы җилләр исә җилләр бәреп йөзгә. Кайгыда да шатлыкта да икәү бергә. Мине сиңа язмыш биргән сине миңа. Рәхмәт сиңа барсы өчен рәхмәт сиңа. Мине сиңа язмыш биргән сине миңа. Рәхмәт сиңа барсы өчен рәхмәт сиңа. Йөрәк сайлый яраткан белән булырга, язмыш сайлый кем белән дөнья кырырга. Кем белән атлы тормышы юлында, кем белән булса бәхетле булырга. Каршы җилләр исә җилләр бәреп йөзгә. Кайгыда да шатлыкта да икәү бергә. Мине сиңа язмыш биргән сине миңа. Рәхмәт сиңа барсы өчен рәхмәт сиңа. Мине сиңа язмыш биргән сине миңа. Рәхмәт сиңа барсы өчен рәхмәт сиңа. Кими гомер акрын гына кояш бата. Бергә яшәлгән елларның кадере арта. Кадере арта бер-береңә хөрмәт арта. Бәхетлебез таңнарыбыз парлап ата. Каршы җилләр исә җилләр бәреп йөзгә. Кайгыда да шатлыкта да икәү бергә. Мине сиңа язмыш биргән сине миңа. Рәхмәт сиңа барсы өчен рәхмәт сиңа. Мине сиңа язмыш биргән сине миңа. Рәхмәт сиңа барсы өчен рәхмәт сиңа. Юкка куймый гомерләрне парлы итеп. Парсыз гомер ничектә дә барбер китеп. Бергә барабыз ак дими, кара дими. Бергә карабыз кар дими, буран дими. Каршы җилләр исә җилләр бәреп йөзгә. Кайгыда да шатлыкта да икәү бергә. Мине сиңа язмыш биргән сине миңа. Рәхмәт сиңа барсы өчен рәхмәт сиңа. Мине сиңа язмыш биргән сине миңа. Рәхмәт сиңа барсы өчен рәхмәт сиңа. Рәхмәт сиңа барсы өчен рәхмәт сиңа. Каршы җилләр исә җилләр бәреп йөзгә. Кайгыда да шатлыкта да икәү бергә. Мине сиңа язмыш биргән сине миңа. Рәхмәт сиңа барсы өчен рәхмәт сиңа. Мине сиңа язмыш биргән сине миңа. Рәхмәт сиңа барсы өчен рәхмәт сиңа. Рәхмәт сиңа барсы өчен рәхмәт сиңа. Рәхмәт сезгә! Рәхмәт сиңа. Татарстан Башкортстан халык артисткасы Зөлфия Шакирова. Шакирова Зульфия. Иди сюда, дорогой. Ай, дорогая. Һәм шулай ук бүгенге концертны алып баручы һәм алып кайтучы, шулай ук Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Җәвит Шакиров. Ирле хатынны 69 ел бергә. Амин. Ни шагу налево, направо кругами домой. Через чакмагыш. Аллага шүкер җәмәгать, мөхәббәт шулай булырга тиеш. Дөрес әйтәмме? Теге мөхәббәт дигәннән көпә-көндез бер квартирага бандиттар килеп кергәннәр бит.
Теге мужиктың хатыны пішбаққа бейлеп жатқаннар, теге мужиктан таба бүтін ақшаларыны, байлықларыны, бүтін алтынларыны жігітлер бирем. Bir нәрсе жәл түгіл түлге бір генә үтінішім бар. Зинхар үшін хатынлығына бейден ышқындырып шығарып жіберіңіз. Яратасың да, любиш та, юк іш яратуда түгіл, бұл күрші хатыны қадыр менекі қойта деп айтады. Зор рахмат, қадыр сахнаға яқын достымды шақырайым әлі. Көпмі жамағат матур юбилейлар, көпмі концертлар, ол туған тіл ұйыштырған концертлар дейсізмі, ол теплоходтағы концертлар дейсізмі, ол Қазандағы концертлар дейсізмі, шондай талантлы яқын достарымның бірсі. Алқышлап қаршалайық әлі. Башқұртстанның ат қазанған мәдениет қызметкері Минеғали Хуснутдинов. Biz ütesi ömrümüz ütesi, biz ütesi ömrümüz der. Kalsaydı matur izlerimiz, kişi kunelinde süzlerimiz. Dağdılar girip bulmayı, vaktılarını bulmayı tuktatıp, ömürlerini balıkıp, ömürlerini balıkıp, ömürlerini yaşap gitip balkıp. Yakın bizim yürek araları, yakın varaları kumilinin. Berge kişti kaygı sağışlarını, berge beyrenleri ömrinin. Dağlar girip bulmayı, vardılarını bulmayı tuktatıp, ömürlerini balıkıp, ömürlerini balıkıp, ömürlerini yaşat gitip bakıp, ömürlerini balıkıp, ömürlerini balıkıp, ömürlerini yaşat gitip bakıp. Turmuş jırlarımız, şallap dursun torunlarımız. Varlar bulup yaratkanlarımız, seni bulup yakınlarımız. Dağlar girip bulmayı, vaktılarını bulmayı tuktatıp, ömürlerini balıkıp, ömürlerini balıkıp, ömürlerini yaşat gitip balkıp. Dağlar girip bulmayı, vaktılarını bulmayı tuktatıp, ömürlerini balıkıp, ömürlerini balıkıp, ömürlerini yaşat gitip balkıp. Ömürlerini balıkıp, ömürlerini balıkıp, ömürlerini yaşat gitip balkıp, ömürlerini yaşat gitip balkıp, ömürlerini yaşat gitip balkıp. Минеғали Хуснутдинов. Сен хаманда шул келіш, бір өзгермесең, бір ақыл кірме, меңа да шулай шыға бара кіргені. Минеғали Хуснутдинов, алқышлар. Sağdalar girip arap bulmay, vakıtlarını bulmayı tuktatıp, ömürlerini balıkıp, ömürlerini balıkıp,
Гомерләрне яшәп китик балкып. Жәвит Шакиров. Минеғали Құсытынов. Рахмат достым. Бұл бақыт енді жамағат. Аллаға шүкір. Мына бет. Шырашабыз. Нендей матур бейрамдарда кәл шүлі шаттықла мәшәқарттағыда шырашырға насип болсын. Шулай бет. Бұл үзіз ұр бақыт. Мен енді көп сөйледім. Тағын бір мәзәк сөйлейм ме, жоқ ма? Или келесі артистімізді шақырайым ма? Керек ме? Насылайым бет біріне. Малы не покажется. Бір ирейті екен, менің қатыннан да бәқітті қатын жоқ енді, менің қатыннан да бәқіттісі жоқ енді. Не олай деп айтасың? Ей, бәқітті енді, то норковый шубы таба, то импортный тік таба, то айфон телефоны таба. Мен өз ғымырыма караватасына бір тұрысық таптым, ансы да меңа зор болды деп айтады. Башқа сөйлемейм. Шөнке жамағат, сәхнәбіз түріне мәртәбәлі қонақларымыздың шақырайым әлі. Міне, шатлық үстіне шатлық. Достарының ұңышларына сүйінәбіз. Аллаға шүкір. Барғызға да мәғылімдір. Әлі көптен төлгіне біздің жатташ достарымыз арасында Ресей Федерациясынан, әмшылайық біздің Россия президенті исімінен, қолынан матур бүләк алған. Ресей Федерациясының ат қазанған мәдениет қызметкері. Башқұртстанның, Татарстанның халық артисті, Зифа Нагаеваның яқын досты Айдар Галимов. София, София, София. Күннің қызы София, София, күн құяшы түн йолдызы София, София, ол су бетлері алмасы София, София, қиғаш қашлары арасы София, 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 қарамағыз көстия, ал күлмәгі нұр таратта, қызлар алтыс ярата, алның алтысләрідей, бұлсын алда, оқта алда, қызымның бәқітлері. Булсын алда, орта алда, қызымның бәқітлері. Абайсының сүйініші София, София, нәнәсі қарт әттесінің София, София, игіліклі бала болсын София, София, әттесі әнесіне София, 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 қарамағыз көстия, бал күлмәгі нұр таратта, қызлар алтыс ярата, алның алтысләрідей, бұлсын алда, оқта алда, қызымның бәқітлері, бұлсын алда, оқта алда, қызымның бәқітлері. Бойларға жетерсің София, София, аппақ күлмәкләр киерсің София, София, матур қыз дия, София, София, егетләрдә янар көйер София, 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 қарамағыз көстия, ал күлмәге нұр таратта, қызлар алтыс ярата, алның алтысләрідей, бұлсын алда, оқта алда, қызымның бәқітлері. Бұлсын алда, оқта алда, қызымның бәқітлері. София, қарамағыз көстиен, ал күлмәгі нұр таратта, қызлар алтыс ярата, алның алтысләрідей, бұлсын алда, оқта алда, қызымның бәқітлері.
Булсын алда, вакта алда кызымның бәхетләре. Шатлык телим, бәхет телим, кызым сиңа Сафия. Матур кыз дия, кызым сиңа Сафия. Siz bilesizmi? Kim menga chechaklar beradi? Mana kimga bag'ishlanib yozilgan jar ekanini mana hozir anglaysiz. Bu bizning Zifaning onog'i Safiya. Tanish bo'lasiz. Eyvallah qayım. Rahmat Safiya. Mana men endi har vaqt kelinsincha maqtanib yurayim. Menim onog'ima, menim внучкага bag'ishlab yozdi deb, aldasham endi durusini aytganda. Eng boshda Safiyaga bag'ishlangan. Shundan men eshitib qoldim da, ayta menim David onog'im Safiya mumkinmi men bu yerni jaralayim deb so'rab oldim. Жетмәсә бүген язның беренче көне, мен язның беренче көнен һәр вакыттагы ассоциация кем беләндер була бит. Язның беренче көне Зифа белән бәйле. Шуннан язның беренче көне тагын бер вакыйга белән ул менә минем оногым Сафияның әтисе белән әнисенең никах көннәре. Шуның белән дә безгә бик якын кадерле көн. Котлыйга әле Сафияның әтисе әнисе, минем Сафияның әтисе әнисе. Бик күп җырлар бар, бик зур тарих. Күпләре инде күптән кайдадыр калган, яңалары бар, әле язылмаганнары бар. Алай булса, менә мин инде соңрак яңаракларын җырлыйм дип Сафия турында җырлыйсым килде. Шуннан Зифа турында күп сөйләгәннәрдер, әйткәннәрдер, барсын тыңламадым, ишетмәдем. Уникаль кеше, легендар кеше, күп кырлы кеше, тирән кеше. Шуңа да аның җырлары үтеп керә халыкка. Халыктан чыккан кеше, халыкны белгән кеше, халыкның мәнфәгатьләрен җиткерә белгән кеше. Шуны ул шигырь белән дә, шул вакытта көй белән дә җиткерә белгән кеше. Менә шундый кешебез бар безнең, шундый шәхесебез бар. Һәм без шундый кешебез белән бергә аралашып, дуслашып, бергә иҗат итеп, шул бер чорда яшәүбез белән җанатта шатбыз да, бәхетлебез дә. Бу зур сүзләр түгел, бу ничек бар? Шулай Зифа Нагаева белән бер чорда яшибез, атлыйбыз һәм аның җырларын җырлыйбыз. Һәм аның җырлары белән тагын да якынайбыз тамашачыга. Менә шуны әйтәм. Тагын бер җыр, дусларым, бу җыр сезгә күпләрегезгә таныш. Дөресен хәтерегезгә төшерәм, өзелеп ярлар сөймәгез дигән бер җырны хәтерлисезме икән? Бәлки кемгәдер бу яңа җыр булып яңгырар, кемдер бу җырны оныткандыр, кемдер бөтенләй ишетмәгәндер. Мин үзем дә аны соңгы вакытта игътибар иттем бу җырга, яңадан әйләнеп кайттым, беләсезме? Менә һәр җырның үз тарихы. Менә өзелеп ярлар сөймәгезне мин үзем исем акылым китте. Теге Галиаска Камал исемендәге театр, Татар дәүләт театры үзенең спектакльләре белән килде бит. Казанда бик күп тапкырлар куйдылар ул спектакльне, монда алып килделәр. Ситса туй дигән спектакльне караучылар булдымы? Менә ул спектакльдә гениаль режиссер Айдар Забаров менә татар эстрадасының иң ничектер халыкка барып җиткән, иң халыкчан, һәм ничектер мәгънәсе буенча тирән булган җырларны сайлап керткән. Менә шунда шул спектакльгә Зифаның җыры да кергән дип әйтәм. Мин җырлаган җыр дип түгел, Зифа Нагаеваның язган җыры да кергән. Нәкъ шушы өзелеп ярлар сөймәгез. Шуннан соң уйлап тордым да, мен әйтәм, бу җырны берникадәр яңартырга кирәк шикелле дип уйладым да. Дөресен әйтәм, бүген Зифаның кичәсендә мин бу җырның яңартылган версиясын беренче тапкыр башкарам. 1 март, язның 1 көне, өзелеп ярлар сөймәгез. Зифа Нагаеваның туган көнне багышлап. Үтә кызыллар кимәгез, үтә кызыл тиз уңа. Артык яратып сөймәгез, үкенүләргә була. Барлык
мәхәббәт бар дип үзәгемне өзмәгез. Хәлләремнең шундый чагы бер киңәштә бирмәгез. Ялган сүзләргә ышанып, ялган утка кермәгез. Баллар кебек бөгелерсез, үзлеп яралар сөймәгез. Хәтерегезгә төштеме? Ашықмағыз, ашқынмағыз, хаталар ясар үшін. Ауырлықларға сынағыз, шын яратуның күшін. Барлы мәхәббәт бар дейіп, үзәгімні үзмәгіз. Хәлләремнің шундый шағы бір киңәштә бирмәгіз. Ялган сүзләргә ышанып, ялган утка кермәгез. Таллар кебек бөгелерсез, үзлеп яралар сөймәгез. Күз яшьләре күл булса да, тынычлык була алмас. Бәхет янәшә йөрсә дә, тымын. Барлы мәхәббәт бар дип, үзәгемне өзмәгез. Хәлләремнең шундый чагы бер киңәштә бирмәгез. Ялган сүзләргә ышанып, ялган утка кермәгез. Баллар кебек бөгелерсез, үзлеп яралар сөймәгез. Ялган сүзләргә ышанып, ялган утка кермәгез. Баллар кебек бөгелерсез, үзлеп яралар сөймәгез. Ой, афарин. Язның беренче көне белән. Ой, рәхмәт, дуслар. Рәхмәт. Айдар жырланган жырлар ничәмә еллардан соң кабат яңарып, кабатланганда да нәкъ үзгә бер төстә, үзгә бер матурлык, үзгә бер яз булып кергән күңелемә. Айдар, син үзең дә белмәстәң, без синең белән көндә күрешеп тормасак да, син минем иҗатыма кагылган, бөтен дөнья, бөтен мөселман дөньясы яраткан Айдар Галимов булачак, булган дип торганнар арасында булды дип әйтерлек йөрәгемә каккан бер горурлык. Беләсеңме, мин синең турында нинди җылы сүз әйтергә дә белмәгәч, артык нык күп әйтеп тормастан бер сүз үземә алдым әле. Син Татарстаннар бигрәк кая күчеп киттең соң син хәзер? Син кайда яшисең дип сорыйлар да. Айдар Галимов яшәгән авылга киттем. Мин Айдар Галимов авылында торам дим. Минем өчен зур горурлык синең белән дус булу. Тугры, ышанычлы, соклангыч жыршы һәм бийек дәрәҗәле шәхессең. Син безнең республикабызның йолдызы. Татарстанда гына түгел, башка регионнарда да бөтен Рәсәй буенча яшәгән мөселманнарга Башкортстаныбызны, татар-башкорт моңын күңелләргә тоташтырып яшәгән үзебезнең Айдар Галимов. Айдар Галимов. Рәхмәт, дуслар. Рәхмәт, дустым. Айдар, әйдә алга бер. Рәхмәт, якташ. Зифа Магаева. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар. Эй, бүген башка еллардагы караганда тизрәк булсын дип бит инде җәүитне генә калдырдым, үзем йөрмәдем дә буталып. Бары бер вакыт китә. Бары бер. Ләкин сәхнәдә бүген булган һәр бер секунд, һәр бер минут минем өчен бик кадерле. Һәр бер җырчы, һәр бер җыр, аларның күңеле ул сез таныган күңелләр, сез таныган җырлар. Их, ашыктырабыз шул гомерне. Җилләр тизлегендә үткән гомерем сезнең белән үкенечле түгел. Мең рәхмәт сезгә.
Бергә тапкыр туабыз Яшнәдек, яшьлектә яшнибез бүгендә Нурлар чәчеп гомер күгенедә Без җырлап үткән тормыш җырларының матур сүзләре дә килде Biz җырлап үткән тормыш җырларының матур сүзләре дә килде Шулай бит Ашыктырып еллар түгелләр Чәчләр көмешләргә күмелләр Яшәлгән кадәрле инде бу гомерләр Яшәлмәс дип йөрәк түзүләр Яшнәдек, яшьлектә яшнибез бүгендә Нурлар чәчеп гомер күгенедә Без җырлап үткән тормыш җырларының матур сүзләре дә килде Biz җырлап үткән тормыш җырларының матур сүзләре дә килде Ашыктырып сәгатьләр чаба Артка түгел гел алга таба Арымасын беләк, янсын йөрәк Йөзгә кадәр яшәргә теләк Яшнәдек, яшьлектә яшнибез бүгендә Нурлар чәчеп гомер күгенедә Без җырлап үткән тормыш җырларының матур сүзләре дә килде Яшнәдек, яшьлектә яшнибез бүгендә Нурлар чәчеп гомер күгенедә Без җырлап үткән тормыш җырларының матур сүзләре дә килде Без җырлап үткән тормыш җырларының матур сүзләре дә килде Матур сүзләре дә килде Зифа Нагаева. Ой, афарин! Рәхмәт тормыш иптәшемә. Авырткан җирендә, җиңелрәгендә, шатлыгында бергә үткән еллар өчен. Рәхмәт. Бүгенге сәхнәне, бүгенге кунакларымны, йолдызларымны бер таганга тотып, чәчәк бүләк иткән дусларымның берсе Татарстанның, Башкортстанның ат казанган һәм халык артисты Җавид Шакиров. Рәхмәт, Җавид. Һәм бүгенге кичәнең сәбәпчесе туган көне булган һәм бүтән халыкны шуны бер залга җыеп бәйрәм ясаган легендар, кабатланмас ике республиканың халык артисткасы Зифа Нагаева. Сорагыз димимен, җәйләрдән, җилләрдән сорагыз димимен, кышлардан, дуслардан сорагыз җырланган җырлардан. Мин сезне ничекләр яратам. Тормышны, дөньяны яратып яшәдем. Җанымда җыр аша күңелемдә мин сезгә гөлләрдән түтәлләр түшәдем. Рәхмәт телерадио компанияларга, рәхмәт Випарк, Павел Александрович, рәхмәт командага, рәхмәт туган тел һәм йолдызларыма, сәнгати дусларыма, әлбәттә сезгә алкышлар, хөрмәтле моңдашларым, җырларда очрашканга кадәр